Театр микрофон алдында дигән циклдан әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының драматург Аяз Гыйләҗевнең «Өч аршын җир» дигән пьесасы буенча куелган спектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Марсель Сәлимҗанов. Музыкаль бизәлешен Фуат Әбүбәкеров җитәкчелегендәге оркестр башкара. Рольләрдә катнашалар: Мирвәли, Ринат Таҗетдин, Шәмсигаян, Алсу Гайнуллина, Тойфә, Вера Минкина, Шейхразый, Ирек Бахмани, Хадишә, Нәҗибә Ихсани, Адаш, Хәлим Җәләл, Хәйдәр карт, Һидият Солтанов, Миләүшә, Гүзәл Шәрәфи, вагон проводнигы Наилә Ибраһимова, поезд бригадиры Рәшит Шамкаев, врач Мәсхүдә Хәйруллина, район врачы Фәридә Сафина, кызылармеец Габделфәрд Шәрәфи, хор Наилә Гәрәй, Шамил Барый, Мансур Ибраһим, Илдус Әхмәтҗан, Дания Нурлы, Фирдәвис Хәйруллина. Biz barası yollar yırak yırak, yırak bulgan sayın yol var. Yok ayaklar, adaşığın bittiz, ömür diyen bir yol dalga var. Yok ayaklar, adaşığın bittiz, ömür diyen bir yol dalga var. Бу хәл моннан 10-15 еллар элегрәк булды. Бу вакыйгалар шактый вакытны үз иченә ала. Башак кысып утырган хуш исләр очлар арасында бытбылтыклар туктаусыз сөйләнгән төн иде. Арыш басулары, карабудай кырлары, урманнар, авыллар арасыннан ашыгып төнге поезд бара. Пассажирлар арасында врач яки фельдшер булса, тизлек белән 4-нче вагонга килүен үтенәбез. 4-нче вагонга, 4-нче вагонга. Соң туганкай, 3 тәүлек киләбез бит инде, 3 тәүлек. Нинди генә калалар калмагандыр, нинди генә больницалар калмагандыр. Хатанам, авырыйны килеп әйтергә ярамаганмы? Әйтер, көт аннан. Сезгә хәбәр иткән ишендә пар тузып мине ырышып ята. Хатыны әҗәл якасында, ту-ту, әйттем исә кайттым. Аның хәмендә дә юк. Иртә таңнан уянып чыга да үзен үзе кочаклап тик тәмәке пыскыта. Бөтен вагонны сасытып бетерде. Ташла тәмәкеңне, бөтен дөньяны агулагансың. Хатыны бит, хатыны. Җаны юктыр моның, таштыр бу. Юкка шаулыйсың. Монда шаулау гына аз. Хатыныңны ширле икәнен белә торып юлга алып чыккансың. Монда законлык мәгънәсез. Әҗәл якасында торган кешене ни җаннарың белән алып чыктың? Үзе теләде. Беләбез без сезне ирләрне, айгырлар. Соңыннан һәр вакыт үзе теләде дисез. Менә минем белән дә яшь вакытта шулай бер. Әгәр дә вакытында килеп әйткән булсаң, әллә кайчан берәр җирдә туктатып калдырган булыр идек. Йөрәк кутыласыгыз киләме? Үлән итә калса бездән читтәрәк булсынмы? Менә сөйләш син моның белән. Сөйләшмәгез. Кем сезне чакырды? Сөйләшәсе юк, нигә бәйләнәсез миңа? Үзеннән сорагыз. Нигә чыкты икән ул бу юлга? Ширле икәнен белмәйдеме? Әллә бик Кем?
Кем алып қойтасың мен аңламайм. Кем-кемне алып кайтамы? Башта ук шуны сорыйлар аны. Сез каясыз? Кем? Жибәр. Фельдшер мен. Авыру кайда? Менә монда ята. Нәрсә булды? Күптәнме кем ул? Менә бу белергә тиеш, аның хатыны. Я, ник дәшмисез, без көтәбез. Кем ул? Каян? Күптәнме? Ай, күпне белергә телисез. Сезгә тагын берәр нәрсә кирәкмиме? Ана үземнән сорагыз, үзе дә янәшә дә генә. Үзем генә керәм. Мирвали, Казанга еракмы? Ханым, сез кемгә дәшәсез? Фельдшер мен. Хәлегез ничек? Ирем кирде дип торам. Юк, ул коридорда. Нәрсә кирәкме? Юк, кирәкми. Кайсы төшегез авыртасың сезне? Бер җирем дә авыртмый. Кая, кулыгызны бирегез әле. Ягез әле. Тәрәзәне ачасы иде дә. Төтен тула дип, ирем ачтырмый. Тулсасын. Ашарлык түгел шул. Паровозы бигрәк нык төти. Һава җитми. Тын бетә. Коридорга чыгып йөрер идем дә нишләптер. Аякларымның җигәре бетеп китте. Юл авырайттымы шунда. Балтырларым камыр күк изелеп тора. Борчылмагыз алай. Тыныч кына ятыгыз. Юл авыр шул. Нишлисең, түзәргә кирәк. Ханым. Гражданка ханым. Хәлегез ничек? Нигә дәшмисез? Ярдәм итегез, кем бар анда? Ничә еллар эчендә күпме кешене күз алдына кичердем. Мондыймы? Күргәнем юк иде. Аны хәзер үк больницага салырга кирәк. Казанга кадәр көтәргә туры килә, аңа ничек тукталыш юк. Казан еракмысың? Ерак түгел, 4 сәгатьтә вышт итеп барып җитәбез. 4 сәгать. Ансыз туктап булмый. По расписанию безнең. 4 сәгатьтән соң булачак. Әгәр Казанга мәйет алып керәсегез килмәсә, аны беренче станциядагы больницага салырга кирәк. Тынычлык җитми аңа, һава җитми, йөрәге шак-шак дибә. Нишләргәсең? Сине! Кәкре елга да туктасак. Ярар, туктыйбыз. Акка кул куярсыз, миңа ләгә инде. Карале туктале, больница бар микән соң әле анда? Үзендә юк икән, якында бардыр. Ничек уйлаштыгыз? Туктыйбыз да калдырабыз. Ул үзе шулай дидеме? Кем? Шәмсигаян. Нинди Шәмсигая? Минем хатын. Мин шулай куштым. Юк, аны больницага салырга ярамый. Калдырырга ярамый. Бу нинди кыргыйлык тагын? Үзеннән рөхсәт алмасагыз, тавыш гауга кубачак. Нинди тавыш? Нинди гауга? Барыбер больницада калачак түгел. Ул Карашурага кайтып җитәргә ашыга, авылга. Ул авылга кайтып җитә алмаячак. Үзе беләдер инде. Кәкре елгага килеп җитәбез, әзерләнегез. Авыруны әзерләргә кирәк. Сез үзегез дә берәр нәрсә беләм дип уйлыйсыз инде. Беләсез, пычагымны. Ярдәм кирәк имеш. Әллә мине бу юлга бик теләп чыккан дисезме? Юк, врач кисәге. Үзен төшереп калдырырга теләүләрен ишетсен генә күрсәдер ул. Барыбер калмаячак, беләсезме? Мүкәлләп булса да поезд артыннан китәчәк. Карашурага кайтып җитәргә ашыга ул. Карашура. Дөрес. Без калабыз. Калырга кирәк. Көчләп булса да калдырырга кирәк аны. Нык торыгыз, яме? Авыл больницасыннан кечкенә генә хәбәр дә бик тиз урамга чыга. Шиннары ашалган машина капкадан дулап кайтып кердеме, бел дә тор. Менә шушы юка пәрдәләр артында кемдер явыз үлем белән тартыша. Шәмсигаян үләргә ята. Байтактан бирле больница ишек алдындагы лапаста утырган Мирвали моны белми әле. Аңа һаман Шәмсигаян үзе аягы белән килеп чыгар төсле тоела. Шулай да бераз шикләнде. Ишек алдында хәрәкәт тукталды. Баядан бирле берәү дә юк. Шәмсигаян үләргә ята. Кинәт Мирвәлинең борынына бик таныш, бик тәмле, ләкин онытылып барган ис килеп бәрелде. Төнгә миләүшәләр исе. Кояш төшлектән сөрлеккәч ачылалар төнгелләре. Хуш исләре бик еракларга тарала.
Мирвалинең арган тәне уйып китте. Хәзер ул йоклый. Төш күрә. Ничәнче кат күрә ул үз гомерендә шушы төшне. Тоталмыйсың. Мин синеме шикерткә? Мин шикерткә түгел. Кем соң син? Үзе минем әти, үз исемемне дә белмим. Беләйдем, балам, оныттым. Менә дөнья оныттырды. Миләүшә ишмин. Әйе, шулай иде бит әле. Менә хәтеремә төште. Кызым, мин хәзер калага китәм. Сиңа нинди бүләк алып кайтыйм, ә? Бүләкне син миңа түгел, әнигә ал. Уенчыклар, курчаклар алып кайт. Кызым, әниң курчак уйнап утырмас бит инде. Кызым. Уйнар, син алып кайт. Ә миңа берни дә кирәкми. Тоталмыйсың. Кызым, балам, тукта. Кызым, кошма. Нигә гел син миннән качасың? Кая? Кил яныма, кил. Куркакларны һәм алдакчыларны гел яратмыйм мин. Мин алдакчы түгел. Алдакчы, әни кунактан кайткач нигә болай иртәләдең дип сорагач, ни дип җавап бирдең? Башыма авырта дидең. Авыртма бит синең башың. Алдакчы. Үзе шундый да, үзе алдакчы. Гәрлек. Тоталмыйсың. Өйләнешкән елларында Мирвали бик бала көткән иде. Әгәр дә кыз туса, Миләүшә исемле кушарбыз дип Шәмсигаянга ычкындырып та ташлаган иде. Мирвали ялгыз гына кунакка барды. Ирләр стол тирәсенә утырыштылар. Ә кече якта хатын-кызлар тупыртата баласы иделәр. Шунда ул чыдамады. Күңеле тулып, мәҗлесте ташлап кайтып китте. Кыендыр, Мирвали. Сиңа бит берәү дә әтием дип әйтә алмады. Син үзең дә балам, күз нурым дип беркемгә дә эндәшә алмады. Инде берәүгә дә эндәшә алмассың. Улым дип тә, анагым дип тә. Шәмсигаян үләргә ята. Мирвали, уян. Газаплама үзеңне. Уян, Мирвали. Абзый кеше. Сезне хатыныгыз чакыра. Әйдәгез. Нәрсә бар? Кем? Хатыным? Сез бая кертмәгән идегез бит, бая. Абзый кеше, ишетмәдегезме әллә? Әйдәгез. Ишетәм. Ишетәм бит. Әле уракка төшмәделәр ата. Кошмак урыннарда борчак чаба башлаганнар бугай. Игеннәр әйбәтме быел? Бик яхшы. Ел килешләре дә бик матур. Безнең халыкның борын-борыннан җирендә. Мин үзем дә яшь чагында кырыш өчен үлә идем. Кыен була иде үзе. Авыр. Ә шулай да күңелле. Ул сабан ураклары дисеңме? Рәхәт тә була торган иде соң инде. Юкка гына безнең бабайлар иң яраткан кышларын сабан тургае, иң яраткан бәйрәмнәрен сабан туе дип атамаганнар шул. Абзый кеше. Мондарак килегез. Якынрак. Тик озак сөйләшергә ярамый. Аңа хәзер ял кирәк. Безнең сөйләшенгән инде ул. Менә әйбәт. Менә яхшы. Аруланып киткәнсең, Шәмсигаян. Бик әйбәт куандырдың. Рәхмәт сиңа. Бу яклардан исән аман ычкынырга да кирәк ишәрле безгә. Юл борчыдыла сине. Үземнең дә менә сөяк санакларым сызлый. Бик сызлый, Шәмсигаян. Ә син үз аягың белән поездга кергән кешеләр булса. Ярый. Киреләнеп тә күрсәттең. Булды бугай. Таныр җирләргә кайттык. Татарстан туфрагына аяк бастык. Шул җитмәдеме әллә?
Карашураға сүйрәлеп барып йөрүдән ни мәгънә? 58 шақырым диләр әле аңа. Якын көтеп торган агайның бармында, бар ди әнә. Кыймак пешереп көтәләр ди. Әнә табагачын юллыкка тыгып булгый ди берсе. Чыбыгычы, талбашы, алар да исәнмәле белгән юк. Язмыш безне кайларга гына илтеп таратмады. Әгәр дә бик теләсәң фатир алып, шуша авылда 1-2 көн торабыз да булды. Моннан арым бер адым атларга да ниятем юк. Җибәрмим сине дә Карачурага. Күңелемнең иләс-миләс чагында кайтырга ризалаштырдым. Күңел дигәнең һәр вакыт йомшак булырга тиешмәле. Адәм баласының күңеле балавыз түгел. Мирвали. Мин үләм. Шаярмалы, Шәмсигаян. Ничек була инде ул үлмим дип кайта Мәсима. Нәрсә дигән сүз инде бу? Юк. Рөхсәт юк. Сакалың бик җиткән. Әйбәтләп кырын. Яңа чалбарың яшел чемоданда. Бой күлмәгең белән шуны киярсең. Күмәчләр искергәннәрдер инде. Читкә ташлама. Атлары бардыр әле. Үзең карарсың. Ни сөйлисең син, Шәмсигаян? Кирәкне сөйлим. Ни сөйлисең? Сөйләшәсе дә Мирвали. Сүзләр юк. Гомреңнең бер саплам җеп кебек кенә кыска калганын сизәсең. Сүзләр юк. Синең белән сөйләшүдә ынтылган. Үпкәләмә. Тукта, Шәмсигаян, ничек булып чыгасың инде бу? Юк, рөхсәт бирмим. Юк. Утыр әле шунда. Утыр. Якынрак кил. Кил. Мин ныгытып ширли башлаганнан бирле, синең минем янга килгәнең дә, кагылып караганың да юк. Явыкканмын. Әйе, хәтта вагоннан да шит куллар күтәреп чыкты. Син тагын үпкәләргә тотындың. Врач күп сөйләшмә диде син. Түз, Мирвали. Соңгы сүзем шул. Әйе. Мине Карачурага алып кайтып күм. Карачурага? Әйе, шунда. Җитәрлек каңгырып читсенеп йөрдек. Ай. Адәм күңеле түзсә дә түзә икән. Доктор, Шәмсигаян. Кыйнам әле юк сүзләр белән җанны. Төсең кыяфәтең бөтенләй аруланган. Менә терелеп китәрсең, савыгырсың. Мин бит синең янга бөтенләй башка нәрсә турында сөйләшергә дип кергән идем, Шәмсигаян. Нәрсә хакында ул, Мирвали? Не, терелгәч инде, терелгәч. Карачурага алып кайт мине. Үзең дә шунда калсыңгы сүзем шул. Үзем дә? Авылдашлар икебезне дә сыендырырлар әле. Минем турындаларга барында сөйләрсең. Караны, иренмә. Онытмаганнардыр әле. Гәрчә бик күптән бит инде. 40 ел. 40 ел бик күп бит инде ул, Мирвали. Бер хат язмадык. Бер хәбәр алмадык. Тукта, чыкма. Әйе. Тыңла мине. Зиратта, Имән урамы янындагы пычмакта Нарат белән кычаклашып үскән каен бар. Дәү Нарат. Әгәр дә риза булсалар, кабул итсәләр, мине шунда җирләрсез. Дәү Наратка сыйнып үскән ак каен.
Biz икәү шулар кебек яшәрбез дип уйлаган идем мин, Мирвали. Врач нәрсә диде соң? Нәрсә әйтсен инде? Тырыша инде ул юата. Тәнне түгел, җанны дәваларга кирәк минем. Кара Чурага үз аягым белән кайтып, сәлам тапшыра алмадым. Шунса ярата кызганыч. Ә син җиренә җиткереп аңлата алмассың кебек. Хушлашмыйча да чыгып киткән идек бит. Кара төнне бүрләр төсле качып. Хәзер. Чыкма. Күптән онытылган хәлләрне искә төшерәсең. Әйе, күптән. Ләкин барысы да булган хәлләр. Шуңа күрә. Син кайтып безнең уртак гаепне юл. Агай-инеләрне һәммәсендә барлап йөреп чык. Шәмсия. Һәммәсенә дә бил бөгеп сәлам тапшыр. Шәмсиян бик сагынды дигән. Күчтәнәчләр чемоданда. Үзең белеп беләш. Балаларны мәхрүм итмә. Мирвали. Орденыңны тагарга онытма. Тагын шул. Нигә инде читенсенәсең? Ярты ел буе сугышның эчендә булдың, яраландың. Җәрәхәтеңнең авырлыгын беләм бит мин. Белгәч, нигә тагын шуларны кузгатасың, Шәмсия? Ярты ел, сугыш 4 ел булды. Сыңар орден белән торып калдым. Матур орден. Кызыл йолдыз. Бит ничә мәртәбә китәргә ыргылып карадым, бит җибәрмәделәр. Шулай да тагарга онытма. Ярый. Бердән аша. Ашам. Менә. Ман җыртылды. Йыртып укчылардың чатырман кул. Булды хәзер. Кулың катышыл синең. Кара Чурада да шундый ук кендер. Бер чак алырга әзерләнәләр булыр. Уракка төшәргә. Шәмсиян кайтыр дип берәү дә көтмидер. Сагынып та тормыйдыр. Яшәмәгәндә кебек. Кая китеп улактысың бу врач? Мирвали. Кара Чура әнә шул якта икән. Мин сораштым инде. Караны. Мине монда калдырма. Алып кайт та үзең дә шунда кал. Синең туган җирең шунда. Нигезең, тамырың шунда. 58 генә чакрым диләр. Шәмсия, мин кайта алмыйм, ярамый миңа. Кыстама, көчләмә мине, һич ярамый, булдыра алмыйм, аңла. Юлда гел менә шул турыда уйлап кайттым. Мөмкин түгел, Шәмсия. Бер генә сүз әйт. Телең, җигәрең барында васыятыңнан коткар мине, аңла. Мин кайта алмыйм, Шәмсия. Күренә алмыйм мин анда, аңла. Шәмсия, доктор! Эй, докторлар, кем баранда, доктор! Шәмсия. Кайсыңыз баранда? Ярамый диген Шәмсия, ярамый диген Шәмсия. Кирәкми. Саң инде. Районнан алырга килделәр. Нәрсә кирәк? Тагын ни кирәк? Районнан машина килде. Әйләнеш булса да, алар мәрхүмәне Кара Чурага озатып куярлар. Кара Чурага? Нинди Кара Чурага? Кара Чурага? Шунда кайтабыз дигән иде ул. Шунда ашыга иде.
Кирәкми, озатмасыннар. Нигә? Кайтмыйм мин Кара Чурага. Мәрхүмәнең васияте шул. Кайтмыйча ярамый. Инде кайтабыз икән. Аның белән икәү генә. Икәү чыгып киттек. Икәү кайтырбыз да. Алайса, үзегезне станциyaдан алып кайткан машина белән узатырбыз. Машинагыз да кирәкми. Нигә? Ат бир син миңа. Гомерен саклап кала алмагансың икән инде атыңны кызганма. Ярый. Атта алаучы да бирербез. Нәрсәгә миңа алаучы? Курыкма. Атыңны урламам. Ихтыярыгыз. Мин курыкмыйм. Кирәк дисәң документларымны калдырам. Булды. Аңла. Тере кешеләрне күрәсем килми минем. Атыңны кире үтеп барышлый кертеп чыгармын. Озакка түгел мин анда. Мин бик тиз бурылырмын, бик тиз. Хәзер узат мине. Узат безне. Тартырга тәмәкеңне генә тап та узат. Тизрәк. Узат. Йомшак пешән, күк күзләр, тукран башлар тутырылган арбада, җәйрәп, йомык күзләре белән туган җиренең зәңгәр су кызыл күгенә карап, Шәмсегаян ята. Мәйет барын сизенеп ат пушкыра, туягы белән җирне казый. Вак-вак җир кисәкләре куркынган кошлар кебек аның туяк астыннан атылып чыгалар. Капка төбендә җыелып өлгергән апалар, абыйлар, абыстайлар елый. Ат кешни, казлар каңгылды, сыерлар мәгри, кәҗәләр бәйлди. Артына борылып карарга да куркып, төн уртасы җиткәнче барды да барды ул. Кара Чурага 58 чакрым диделәр. 58! Аларның быел икесенә дә, Шәмсегаянга да, Мирвәлигә дә 58 яшь тулды. 58 ел, 58 чакрым. 58 чакрымны менә шулай артыңа борылып карамыйча да узарга була. 58 елны. 58 елны да була икән. Бер кайчанда артына әйләнеп карамады Мирвәли. Нигә карамады икән ул? 58 яшь тулуында, ул менә бүген генә шушырында кар урман уртасында искә төшерде. Нигә артына борылып карарга курка ул? Кем сагалый аны? Алдамы, арттамы? Кайчан башланды бу курку? Юл буе башында күтәреп карамады. Кемдер аны туктатырды. Эй, кая барасың булай? Кем син дип кычкырыр төсле. Төн, урман уртасы, Мирвәли ялгызы. Шәмсегаян. Ишетәсеңме мине, Шәмсегаян? Шәмсегаян. Кара Чурага кайт дисең син, шунда кал дисең. Васиятың шул булды. Менә кайтып барабыз. Юл узак, юл ерак, Шәмсегаян. Кайчанда исә бер шушы юллардан үтәрмен дә, Кара Чурага кайтырмын дип һич тә уйламыйдым инде мин. Менә күрәсеңме, төн туды. Иртәгә дә көн чат, аяз булыр. Кояш кызарып моңаеп байды. Ут кебек яна иде. Сиздеңме икән син?
Тыйдың мекен? Құяш байыған сайын бұлдырға егіріп шыға тұрған едің бетсін. Мына біз барасы юлларда әнә шунда құяш байышына табайынды Шәмсіғаян. Әнә шулай. Қарадағынай Сегіз шақырым яқын ара түгел Шәмсіғаян. 58 ел ғұмыр аз мәлі. Қарайлы, қойсы айда туғансың әлі сен Шәмсіғаян? Ненде күнде? Қатырламайым. Неге бір генә мәртәбәдә синең туған күніңні үткәрмәді екен соң біз Шәмсіғаян? Ишмаса мені хәзірге күк икәу генә сөйләшеп отырған булсақшы. Әллә, үткән күннәрне оныту өчен туған күннәребезне дә хәтердән сызып ташладык микән соң без? Әллә мин шушы яқты дөньяга, зәңгәр күкле, сабан тургайлы дөньяга, ут кояш янына, энҗе йолдызлар астына хәзергедәй авыр аяклы, җәфаланган, таланган йөрәкле, йончыган күңелле булып тудыммы? Юк, Шәмсіғаян, юк, мин андый түгел идем ич. Югыйсә син, Кара Чураның иң сылу кызы, авыл егетләрнең дә түгел, тирә-як егетләрнең дә күңелләрен тартып торган Кәгъбә. Мине ярата алыр идеңме? Сөя идең бит син мине, Шәмсіғаян. Менә бүгенгедәй хәтеремдә, өч кое янында ал шитле күл янлыгы белән киткән идең. Сабан туйларында көрәшләрдә синең карашыңны тоеп алсам, арысландай гайрәтләнә идем мин, Шәмсіғаян. Ничек өздереп карый белә идең син? Бит булар барса яратканга, Шәмсіғаян, сөйгәндә бит. Сиңа салкын түгелме, Шәмсіғаян? Чык төште, чык. Әнә шулай, әнә шулай. Әнә шулай, туңа күрмә, Шәмсіғаян. Менә якты көн сызылыр, көн аяз эссе булыр. Кояш кызарып байыса көттә тор, Шәмсіғаян. Җирнең кояшы аны ташламас. Син генә булмассың. Карадагынай урма. Яңа көн килер. Очраган бер кеше синдән кая барасың дип сорар. Ни дип җавап бирерсең, Мирвәли? Кая барасың син? Чыннан да. Кая барасың син, Мирвәли? Кая кайтасың син, җүләр? Кая алып кайтасың син мине, Шәмсіғаян? Яшел чемоданда яңа чалбарың күчтәнәчләр. Кая шыктырасың син мине булай? Тыңла мине, Шәмсіғаян, китик без моннан, кайтмыйк. Ди вакытта бер сүзсез китәргә риза булган идең ич син. Синең белән миңа күп кирәк мәллә, Шәмсіғаян. Авылга кайтып йөрүләр, сәлам бирүләр, нигә кирәк, кемгә? Кешегә ахыр чиктә 3 аршын җир җитә. Аны теләсә кайдан табып була? Дөнья зур ич. Җирнең иге чамасы юк. 3 көндә генә күпме җирләр уздык. 3 аршын җир. Башкасы кирәк миңа. Мәгънәсез нәрсә икән ул тормыш, Шәмсіғаян. Китик без моннан. Китик. Миңа да кайтырга ярамый, иштәсеңме? Ярамый. Сиңа да ярамый. Телисеңме, Шәмсіғаян, менә шушы урман куеныннан табам сиңа дигән 3 аршынны? Урынай бәт.
Әне нинди дәүннәр атлар, менә кайыннар үсеп утыра монда. Хәзер мин атны шишеп җибәрәм. Үзе кайтып җитә ул урын таба. Йөгәнен салдырам да кайтарып җибәрәм. Шәмсегая, җибәр мине, коткарсын мине. Салдыр минем дә йөгәнемне, Шәмсегая, салдыр минем дә йөгәнемне, Шәмсегая. Мирвали, тукта. Кемнәр булар? Нинди шәүләләр йөри. Сез кемнәр? Сезгә кем кирәк? Син кирәк, Мирвәли. Сез кемнәр? Нигә куркытасыз сез мине? Без җир, Күк, кояш, Урман, Сулар, заман. Сезгә миннән ни кирәк? Шәмсегаянның соңгы васыятында үтәмәсәң ни дип җавап бирерсең, Мирвәли? көн туар, көн сиңа яңа хәсрәт өстәп туар, Мирвәли. Уйла, ашыкма, Мирвәли. Ашыкканның утка пешкәнен беләсең ич син. Китегез, заманда хәтер дә кирәкми миңа. Кирәкми миңа бары ул гына кирәк. Ачуланма мине, Шәмсегая. Мин сине ташлап, үзем кылган эшләрне ташлап китә алмыйм икән инде. Булдыра алмыйм, кичер. Кайтабыз Кара Чурага. Алып кайтмыйммы соң мин сине, сары былбылым, алып кайтам. Менә шулай. Арбаны үзем тартам, Шәмсегая. Хәтер тере икән бит ул, Шәмсегая. Белми идем. Кичер алсам, кичер мине, Шәмсегая. Арбаны үзем тартам. Үзем, менә шулай. Ул кайтырга булды. Кара Чурага. Кая кайтканыңны беләсеңме, Мирвәли? Беләм. Үткән көннәремә. Үткән көннәрем минем кылган эшләрем. Сине анда ниләр көткәнен беләсеңме син? Белмим. Кеше гомер юлында борылыш ясаган вакыйгалар була. Кешенең гомерен хәл итә торган аерым көннәр була. Әгәр дә урамда син бу кешене түгел, башканы очратсаң, Әгәр бүген син бу юллардан түгел, бөтенләй башка урамнардан уссаң, бәлки синең тормыш юлың бөтенләй башкача сызылган булыр иде кебек. Ләкин кешенең гомере башкача була алмый. Чөнки ул язмышын билгели торган, гомер юлын сыза торган көннәргә, вакыйгаларга күптәннән әзерләнеп килә. Кешенең тормыш юлын очраклы вакыйгалар гына хәл итми. Шулай да теге яки бу вакыйганың кешенең гомер юлында тоткан урыны искиткеч зур була. Бүгенге иртә борчылулар белән тулы. Бүгенге көннең, бүгенге кичнең ниләр китерәсен әле берәү дә белми. Мирвәлинең җегет чагы, 30-нчы еллар, ул әтисе Шәйхрази белән ярминкәгә киткән иде. Хәдичә абыстай! Хәдичә абыстай! Хәдичә абыстай! Хәдичә абыстай! Ай Алла, син икәнсең. Чыганым да. Ай Алла, кытымда калмады. Мәчет манарасына менеп карадым. Түбән авыл ягыннан тузан күтәрелә. Ходаем, андый-мондый юлаучы гынадыр. Ярминкә араларында узган үткән күп була бит. Юк, Хәдичә абыстай. Ярминкәдән алай чабышып кайтмыйлар. Ярминкәчеләр ат тоякларына чүпрәк бәйлиләр хәзер. Сәвид заманасы. Ай, Ходаем, кайтып кына җитә алса гына. Улым бигрәк тә ярсу, бу хәсрәтне күтәрә алмас аның йөрәге. Хараплар гына булмаса ярар иде, Ходаем. Мөгаен генә бездән хәбәрен алмагандыр. Алыр. Нәҗип кода белән бик ныгытып сөйләштем. Мирвәли идә юклыктан файдаланып, әти-әниләре Шәмсегаянны түбән очның мөҗаһиденә сөйләшкәннәр дидем, тиз үк кайтып җитсен дидем. Нәҗип кода сүзендә тора торган кеше. 2 көн узды, Хәдичә абыстай. 3-нчесе башланды. Ай Алла, атасы сизеп калса шул җибәрмәс дип куркам мин. Ярминкә беткәнче үз янында тотар. Түбән авыл җегетләре шуны сизеп чыкканда инде. Гомергә кыз өчен безнең белән талашалар. Эй, Ходаем, Ходаем үзеңә тапшырдым инде. Түбән авылныкылар да бер Ходайга тапшырып чыкканнар, Хәдичә абыстай. Бәк хәтәр менеп киләләр анда.
Тузаннары болытқа тұташқан. Шамсығаян өзі нәрсе де екенсің. Нәрсе дейсің. Қыз бала. Әтисе Мирвалині бірде яратмай. Шейх Рази білән құдалашқаншы, дүйі пәрі білән yoqалашам деп әйтәли Фәрраққа. Шәмсіғаянны урам ұртасынан қышқыртып алып кетешектер, міне көрді тұр. Ай, Аллам, нишләргә генә соң баламы? Ниләр генә кылыйксың, Мин жігітләрні жидім, Хайшабыстай. Кішілер де бар, үсәклер де, кистәнлер де бар. Тәлі балам, сен нәрсе? Адашның үзіннен башқа қиым білір. Күйеуінің үзіннен башқа неше қызды алып қайтасың енді? Ой, балақайым, тоқтала бек ясыма. Қойнаған шейім бар. Сен бит таңнан аяқ үстінде. Әйдәлі балам, үйге. Аш үте тұрған шақмы, Хадишабыстай. Шулайды, әйдә енді кірейін. Адаш қайтты, Мирвали! Кім мені қайтмас деген еді, қандар? Сен сұрама, мен айтмаймын. Алай yok түгілдір енді. Bir şaftada ümitini serge yaramayın aşkım. Келешсіз қала яздың малай. Түбән ауыллар жан фәрманға қыз аларға мініп келелер, тузаннар ойнаталар анда. Тузан ойнатқан үшіңіне қыз берелер мені, қора шурада, келшіннер. Көргіз енді бұл кішіні. Нәрсе болған? Нәрсе болған. Мен мұнда үлкетін аяқ қыздырам. Анаң сыңар миығына сілкінмей. Түбән ауылларға деген Шамсығаян тумағанын біләмейді, мен сен де біл. Сыңалар қыз алырға мініп келелер, атаң башын түгел қыз, мәшіт манарасына мініп қарадым. Балам! Балақайым менің, ушағыңда ұт сөнмәген екен, әлі йылдызың яна екен. Йылларың кезеге тірәлмәген екен, балам қойттып жеттің. Жеттім, жеттім. Рахмет, қабарың алдым, рахмет. Балақайым бек армадың ма? Жоқ, көзім әйбәт, орғамақ қына. Сен анда аңа зірек құрып шен солын, ема? Яры, балам, яры. Қаралы балақайым, сен қайтып жетмәсәң, біздің негізге бірәрсінің қарғышы түшкен деп ойлаған бұл едім, балақайым. Адаш, бізге қошығырға керек. Әнкәй. Келен қаршыларға зірлән. Балақайым, жоқ, балақайым, мұнысы білән ашықма. Яр бір күнлік түгіл ғымырлік, битләнмей тұрған оранға үйретілмәген тайыны yapmıyorlar. İlk көрші бар, атаңда қайтып жетсін, атаңның хайыр фатихасын, ilk көршінің соқмағын үзмә, балақайым. Атаң білән анымыны сөйләштің мысың? Аның не әйтесін біләсің ешінден кәй. Мишәуді батын урладым да шаптым. Ай, улым, ут білән ойнайсың. Фәррах абзый бір тәвәккәлләгә Шәмсіғаянны ызату яғын ізләр. Әммә имсіз жерге яфрақ yapma, балақайым. Қобаланматтың на мине. Яшырын батырын түгілән кәй. Мұнда әткәй қайтқаншы барын тамамларға керек. Шунсыз ярамай. Ай, ақырғына хайырлы болсын, балақайым, ақырғына. Ау. Мен жігіттеріні жедім. Сибіғат, Құмар, Шәйхи. Олай орыслан кібік ырғылып тұралар. Мұнда жебіп тұрып болмас. Киптірмейбіз қыздарын шитлерге. Шамсығаяны бермейбіз деген. Аны да, башқаларыны да. Адаш, білем ішінде дос. Шамсығаяны сенде шит етмейсің. Қой әлі мұнысы, мұғой. Мен ғана өстіңім шығар әлі сонда. Рахмет, Адаш, рахмет. Шамсығаяны бермейбіз. Түбән ауыллар біздің қоршаласын біліп келелер олар. Дейт кистен пұшақларыны жүрағыра кешіргіз. Керекмей, алар шығарсаларына. Кетті! Хадишеу! Илелер ми бұлар? Тайфаби, әйді, өз әйді. Үзе қайтмағандыр бет. Ай, Алла, Тайфаби, әйді, кір, әйді. Қурықма, әйді. Ара, исен оман ғына тұрасыз ма, Хадиша? Аллаға шүкір, Тайфаби. Өзі ярминкәді әлі. Олым Мирвалигіне қайтты. Өзің сау сәлеметтіне тұрасың ма? Обу, Хадиша, сен бір тауыш ишетмейсің ме? Жоқ, көк кіреймәлі. Көк кіреймә, жел түтіреймә, қорт құлақ шәйләп тә бітірмей? Жоқ, Тайфаби, мен бір неде ишетмейм. Әстағфирулла, тәубә суғыш алармы дейсәм, күпә күндіз кім суғышсын? Эй, Құдайым, Тайфаби, еш елкіншеккіне шаулаша тұрғанды, Құдайым. Шулай Құдайым, баламны сақла. Шулай демсәң, мені Шәмсіғаян жіберген еді. Мирвәли улың қайтты мекен, менің хәлні біләм екен деп білішірге қошқан еді. Қайтқан екен, Аллаға шүкір. Шулай мені, Тайфаби, қайтты. Улым қайтты, біле. Улым иде деп, шында йұрт тиресінде урала болғайынды. Тайфаби, әйді, шәй ішерге кірегелі еді. Жоқ, башланған іш тәмамлансын. Енді шул шақта көңілі болыр шәй ішілер, Хадиша. Шулай дейсің мені. Әйді, енді кірейік. Кірмем, қайтып, хабәріні әйтем, шотлансындар.
Кеше гомер юлында борылыш ясаган вакыйгалар була. Кешенең гомерен хәл итә торган аерым көннәр була. Әгәр дә урамда син бу кешене түгел, башканы очратсаң. Әгәр бүген син бу юллардан түгел, бөтенләй башка урамнардан уссаң, бәлки синең тормыш юлың бөтенләй башкача сызылган булыр иде кебек. Ләкин кешенең гомере башкача була алмый. Чөнки ул язмышын билгели торган, гомер юлын сыза торган көннәргә, вакыйгаларга күптәннән әзерләнеп килә. Кешенең тормыш юлын очраклы вакыйгалар гына хәл итми. Шулай да теге яки бу вакыйганың кешенең гомер юлында тоткан урыны искиткеч зур була. Бүгенге иртә борчылулар белән тулы. Бүгенге көннең, бүгенге кичнең ниләр китерәсен әле берәү дә белми. Мирвәлинең җегет чагы, 30-нчы еллар, ул әтисе Шәйхрази белән ярминкәгә киткән иде. Хәдичә абыстай! Хәдичә абыстай! Хәдичә абыстай! Хәдичә абыстай! Ай Алла, син икәнсең. Чыганымда. Ай Алла, кытымда калмады. Мәчет манарасына менеп карадым. Түбән авыл ягыннан тузан күтәрелә. Ходаем, андый-мондый юлаучы гынадыр. Ярминка араларында узган үткән күп була бит. Юк, Хәдичә абыстай. Ярминкадан алай чабышып кайтмыйлар. Ярминкәчеләр ат тоякларына чүпрәк бәйлиләр хәзер. Сәвид заманасы. Ай, Ходаем, кайтып кына җитә алса гына. Улым бигрәк тә ярсу, бу хәсрәтне күтәрә алмас аның йөрәге. Хараплар гына булмаса ярар иде, Ходаем. Мөгаен генә бездән хәбәрен алмагандыр. Алыр. Нәҗип кода белән бик ныгытып сөйләштем. Мирвәли идә юклыктан файдаланып, әти-әниләре Шәмсигаянны түбән очның мөҗаһитенә сөйләшкәннәр дидем, тиз үк кайтып җитсен дидем. Нәҗип кода сүзендә тора торган кеше. 2 көн узды, Хәдичә абыстай. 3-нчесе башланды. Ай Алла, атасы сизеп калса шул җибәрмәс дип куркам мин. Ярминкә беткәнче үз янында тотар. Түбән авыл җегетләре шуны сизеп чыкканда инде. Гомергә кыз өчен безнең белән талашалар. Эй, Ходаем, бер Ходаем үзеңә тапшырдым инде. Түбән авылныкыларда бер Ходайга тапшырып чыкканнар, Хәдичә абыстай. Бәк хәтәр менеп киләләр анда. Тузаннары болытка тоташкан. Шәмсигаян үзе нәрсә ди икән соң? Нәрсә дисен? Кыз бала. Әтисе Мирвәлине бер дә яратмый. Шәйхрази белән кодалашканчы, дию пәри белән яхалашам дип әйтә Фәррахкан. Шәмсигаянны урам уртасыннан кычкыртып алып китәчәкләр, менә күрдә тор. Ай Алла, нишләргә генә соң балам, ниләр генә кылыйк соң? Мин җегетләрне җыйдым, Хәдичә абыстай. Кешеләр дә бар, үсәкләр дә, кистәннәр дә бар. Тәне балам, син нәрсә? Адашның үзеннән башка кыен булыр. Кияүнең үзеннән башка ничек кызны алып кайтасың инде? Ой, балакаем, туктала бик ярсыма. Кайнаган чәем бар. Син бит таңнан аяк өстендә. Әйдә бала, өйгә керик. Аш үтә торган чакмы, Хәдичә абыстай. Шулай да, әйдә инде керик. Адаш кайтты, Мирвәли. Кем мине кайтмас дигән иде, ни хәлләр? Син сорама, мин әйтмим. Алай юк түгелдер инде. Бер чакта да өметне үзәргә ярамый менә. Кәләшсез кала яздың, малай. Түбән авыллар җан фәрманга кыз алырга менеп киләләр. Тузаннар уйнаталар анда. Тузан уйнаткан өчен генә кыз бирәләрмени? Кара шурада килсеннәр. Күрегез инде бу кешене. Нәрсә булган? Нәрсә булган? Мин монда 2 көн аяк кыздырам. Аның сыңар мыегына селкенми. Түбән авылларга дигән Шәмсигаян тумаганын беләм бит мин, син дә бел. Алар кыз алырга менеп киләләр. Атаң башын түгел, кыз. Мәчет манарасына менеп карадым. Балам! Балакаем минем, ушагыңда ут сүнмәгән икән әле, йолдызың яна икән. Юлларың кизәгә терәлмәгән икән, балам, кайтып җиттең. Җиттем. Рәхмәт, хәбәреңне алдым, рәхмәт. Балакаем, бик армадыңмы? Юк, күзем әйбәт, аргамак кына. Син анда ана зирәк курып шән салын, дияме? Ярый, балам, ярый. Каралы, балакаем, син кайтып җитмәсәң, безнең нигезгә берәрсенең каргышы төшкән дип уйлаган булыр идем, балакаем. Адаш, безгә ашыгырга кирәк. Әнкәй. Балакаем. Килен каршыларга әзерлән. Балакаем. Юк, балакаем, монысы белән ашыкма. Яр бер көнлек түгел, гомерлек. Бикләнми торган аранга өйрәтелмәгән тайны япмыйлар.
ил күрше бар. Атаң да кайтып җитсен, атаңның хәйр фатихасын, ил күршенең сукмагын өзмә балакаем. Атаң белән аны-моны сөйләштеңме син? Аның ни әйтәсен беләсең ишиндән кәй. Мишәүдә атын урладым да чаптым. Ай, улым, ут белән уйныйсың. Фәррах абзый бер тәвәккәлләгә Шәмсигаянны озату ягын эзләр. Әмма имсез җиргә яфрак япма, балакаем. Кабаланматтыңна мине. Яшерен батырын түгеләнкәй. Монда әткәй кайтканчы барын тамамларга кирәк. Шунсыз ярамый. Ай, ахыргына хәерле булсын, балакаем, ахыргына. Ау. Мин җегетләрне җыйдым. Сибгат, Гомәр, Шәйхи. Алай арыслан кебек ыргылып торалар. Монда җибеп торып булмас. Киттермибез кызларны читләргә. Шәмсигаяны бирмибез дигән. Аны да, башкаларны да. Адаш беләм ишенде дус. Шәмсигаяны син дә чит итмисең. Куй әле монысы. Буй. Эй, миңа да үз тиңем чыгар әле шунда. Рәхмәт, адаш, рәхмәт. Шәмсигаяны бирмибез. Түбән авыллар безнең каршылаусын белеп киләләр булар. Тик кистән пычакларны ераграк яшерегез. Кирәкми. Алар чыгарсалар гына. Китте. Хәдишәү! Иләләрме булар? Тайфаби, әйдә, үз әйдә. Үзе кайтмагандыр бит. Ай, алла, Тайфаби, әйдә, кер, әйдә. Курыкма, әйдә. Ара, исән аман гына торасызмы, Хәдишә? Аллага шөкер, Тайфаби. Үзе ярминкәдә әле. Улым Мирвәли генә кайтты. Үзең сау сәламәт кенә торасыңмы? Абу, Хәдишә, син бер тавыш ишетмисеңме? Юк. Күк римәллә. Күк риме, җил тетриме, карт колак шәйләп тә бетерми. Юк, Тайфаби, мин берни дә ишетмим. Әстәгъфирулла, тәүбә, сугышалармы дисәм, көпә-көндез кем сугышсын? Эй, Ходаем. Тайфаби, яшь җилкенчәк кенә шаулаша торгандыр, Ходаем. Шулай дисәң, баламны сакла. Шулай дисәң, мине Шәмсигаян җибәргән иде. Мирвәли улым кайтты микән, минем хәлне белә микән дип белешергә кушкан иде. Кайткан икән, Аллага шөкер. Шулаймыни, Тайфаби, кайтты. Улым кайтты, белә. Улым өйдә дип, шунда йорт тирәсендә урала булган инде. Тайфаби, әйдә, чәй эчәргә керик әле. Юк, башланган эш тәмамлансын. Инде шул чакта күңелле булыр чәй эчүләр, Хәдишә. Шулай дисеңмени? Әйдә инде керик. Кермим, кайтып хәбәрне әйтим, шатлансыннар, жарар. Сиңа Ходай исәнлек, сабырлык бирсен. Нигә алай дисең инде, Тайфаби? Әйдә керик инде, чәй. Юк, кермим, кайтам, китәм. Менә хәзер карыйсың манарадан, Түбән авыл юлында нәрсә күтәрелә икән хәзер? Алла, Алла. Бұрнасларынан ашатырны сипсек малай. Егетләр, үз тарантасларына үзләре җигелеп чабалар. Дөньяда моннан да гәрлекнең булуы мөмкин түгел. Амык балалары кисәргә кайсыгызның башына? Каттырды. Кара, атларым карамалай. Анда иртәләрен сикереп кенә чыгалар. Каршыларына. Азаш килеп чыккан иде, мала күзләре бәрәңге булды тегеләрне. Башта тегеләрнең әйткән булган, әйдә килешик, ике ширек аракыбыз бар дип берсе әйтә. Әйдә бит күзләре бәрәңге булды бала. Ай, егетләр, рәхмәт. Рәхмәт сезгә яхшылыгыгызны мәңге онытмам. Ярый, онытмассың. Тек караны. Калганы синнән, Матрый. Егетләр, Шәмсигая белән бәгъдәбез бар. Бүген үк алып кайтам мин аны. Эй, туйда бишек көннәр бал икән әле. Диярсәң, Шәйхрәзи абзый туйга кадәр биетеп куймаса ул. Сафаланмагыз, егетләр, барысы да без дигәнчә булыр. Әйдәгез, егетләр, әйдә кайта торыгыз, кайгылып йөрмәгез. Адаш, сиңа сүз бар. Бергә кайтабыз. Бергә кайтыгыз, егетләр. Нәрсә бар? Тагын бер яхшылыгың тисен, адаш. Аңлыйм. Ничек кенә булса да Шәмсигаяга кагырга кирәк. Җай тауып, эш кый янына чыксын, мин аны шунда көтәрмен. Хәзер туп-турышында барам. Фәррахлар аңга килгәнче сугып калырга кирәк. Китте бала. Мирвәли. Балам, мин бик куркам. Йөрәгем нидер сизенә, ахыры гына хәерле була күрсен, балам. Курыкмыйча эш эшләнми юланкай. Ох, балам.
Ашура авылы егет кызлары 3 кые янында очрашалар. 3 кые. Хайдар карт казыган ул кыеларны. Берсеннән берсе сылу, берсеннән берсе уңган. 3 улы бар иде Хайдар картның. Өчесе дә гражданнар сугышыннан кайтмадылар. Шуларның истәлегенә ул янәшә 3 кые казыды. 3 тирәк утыртты. 3 якка 3 сукмак салды. 3 кые яны авылның атаклы урыны. Шәмсигаян, якты кояшым минем. Мирвали, Түбән авылларны ишеттеңме? ишетмәдем кая. Сез ярминкә киткәннән бирле булып китеп яшим. Алмал су шия кызыл дип нигә җырлауларын менә хәзер генә аңладым. Ай, Ходаем. Иштәге утым тышка чыккан мәллә. Иртәнге шәфәк кебек янасың. 2 битең, 2 кояш. Ай, шу. Кеше күрә. Туктайлы. Мин хәзер йөрәклерәк Шәмсигая. Мин хәзер бер башлаганчы гына куркыныч тоела икән ул. Хәзер бер нәрсәгә дә исем китми. Кара Шура урамы уртасыннан үзебезгә алып кайтып китәм сине хәзер. Киянтә шиләк күтәртепме? Шиләкләр? Шиләкләрне аны хәзер шиләкләрне яшерәбез аны хәзер. Кая яшерәбез? Соң. Бу нәрсә бу? Ай, Ходаем. Алмаш күлмәк булыр бу. Сандык бирмә көткән идең мәллә. Мин сине сандык алтынга да алмаштырмыйм. Бер кайчандамы? Бер кайчанда. Беләм. Кая беләсең? Йөрәгем сизә. Хәзер карап тор, белгәннәреңне укы. Безне сагалаган кара кайгыларны. Безне сагалаган кара кайгыларны. Узганнарын һәм күрәчәген. Узганнарын һәм күрәчәген. Сагыш хәсрәтне. Сагыш хәсрәтне. Усал кәнтәй гайбәтне. Усал кәнтәй гайбәтне. Шушы чиләкләргә тутырып. Шушы чиләкләргә тутырып. Кое төбенә салам. Кое төбенә салам. Хәзер киянтәне хәзер. Тукта, Мирвали. Нәрсә бу? Киянтәне алам. Үз бүләген. Ярар. Ансы калсын. Киянтәңне ал. Бериңдә бәхет, икенчесендә саулык. Мәңге бергә, үлгәнче бергә. Әйдә, бәхетле юлга. Синең белән булганда бер юлда куркытмый мине, Мирвали. Ул юл 3 кые янында башланды. Шик шөбһәләрне 2 чиләккә тутырып, кые төбенә салып кайтсалар да, үзләренә ияреп кайтканнары да җитәрлек калган икән әле. Төн урталарында ярминкәдән Шәйх Разый үзе кайтып төште. Эй! Ай Алла. Ай Алла. Андала дарвашап тыныктыгыз малла. Ай Алла үзе. Аш капкана. Ишетмей калдым лабаса үзе кайтты. Хәзер. Хәзер аша. Ай Алла. Соккырлары. Кайттыңмы атасы? Йортыгыз белән күтәреп китсәләр дә, сизәсе түгелсез. Ай Алла. Ярминкә арасында уяурак булыгыз дип кисәттемме? Капкага бастырмаганнар. Бу ни хәл? Онытылгандыр шул. Мирвали бикләгән иде. Мирвали. Кабак баш. Йокламаган идем мин. Кеше якта бияләй басып ята идем. Аяк өстендә йоклап йөргән кеше, урын өстендә уяу яткандай. Ходаем, төнгә каршы юлга чыкмассың дип уйлаган идем. Син уйлаганча яшәсәң, мал-туарлар исәнме? Мал-туар, йорт-җир имин, Аллага шөкер. Аттыгы Зимагур кайттымы? Акырнырак инде атасы, балаларны уятасың. Балалар, минем балам бер генә, ансы да вакытсыз сакалымны агартты. Килен төшердек бит әле атасы. Мирвали кыз алып кайтты. Кыз? Әйе. Нинди кыз? Фәррах кызы Шәмсигаянны ябыштырып чыгарды. Кафар гына икән, үзе күк Зимагурларга яр киттем дисәм, шул хәерче тастымал өчен ярминкән ташлап качкан икән. Ярминкә кадәр ярминкәне. Мин кайтып киләм, ярлы ябагайсыма сыңарат белән теркелдәп. Я чүпрәк баш, нәрсә тел каттың?
Birden bir balang, yürek parang, tilingde bir gine de temli sözün yok mu neysin senin Şayxırazı? Ömlü tillenirge min bitsine kızıl utlu yurttağı kentay tugel. Siz dünya bereketin koşırıp yaşagizde. Temli til kerek tağın sizge. Dünyasının uşun ulundan alma. Niye, dünyası bu talı bitti şol. Yuğuysa mına kamşı bilen birgini sıdırıp algan bulur idim bizime. Ey Allah'ım Xudayım sabırlık bir, tüzümlük bir, ya Rabbi. Birgine tünge bulsa da tüz Şayxırazı. Qaydalar murdar kiyav bilen kentaykalar, qayda! Mında akkay. Ya, İşittin şimdi. Nige hayır Fatiha soramıysan? Bermesingni bilem. Sena sözüm kıska. Aytip qora. Sena iki gine yol. Ya oynaşı etengine bugün uktalaklap ayrasan, ya onun bilen uydan çıkıp gitesin. Mena Ferrah kızı kerek tugel. Yarar. Balam. Dörlep yangan utunu tükürük bilen sündürmekşi bulasın Şayxırazı. Balam. Minezil Mirvali. Bu nendi tüyünçük? Senin yurtungdan sığar jip alıp çıkmayayım. Şalvarımı salıp kaldırır idim, uramdan uzasın var. Balam. Neşe yıl min sana hizmetçi buldum, gider. Huşankay. Balam. Ayıplama bizni. Balalarım benim. Tüt şit kerek. Bunu bizden başka yaşap karasın. Huşankay. Hoş kızım. Hoş kız. Artığızda takır. Oldığızda şükür. Bereketsiz nikah. Jimilsiz bulur. Jilsinden iyilik kurmaz. Üzün qazıgan şıqırga üzün düşme, Şayxırazı qarun. Jirke ana sen huja tugel. Jirkeyge ana işlegen kişi huja. Balam. Ümitim benim, yuvanışım. Qora gürde yırtta yalğız başımını kaldırdım. Düşme traktir şuşkası. Sen üzünde Ferrah kızı kibik. Sazda avna üsken hayırşı ilmi kızı bi. Yeme uzunla! Tigiz muhabbetke ne kirek? Bari tigiz muhabbet kine kirek. Tağlardan matur ne matur? Tağlardan matur tağlarına. Yaşlıktan matur ne matur? Bari yaşlık kine matur. Алар авыл шитендәге ятим карчык Тайфа биенә барып урнашты. Шәмсигаян Шайхыразы байгура йортыннан китүенә шиксез сөенде. Mirvaliler çıkıp gitkeş, uzakta tırmadı, Hadişe abыстay dünya koydu. Яш күңелләрдә кайгы зак түгел. Алар бик бәхетле иделәр. Ey balalar, rəhmətlər günə yolsun üzügüzgə məйтəm. Күпме утын хәзерләдегез. Bu yılғы salqınlardan qorxu bitdi. Хәзер. Yeterlik buldum abi. Ey balalar, rəhmətlər günə yolsun. 2 qışqa yeterli. Rəhimli balalar buldunuz. Rəhmətlər günə yolsun. Bəxtli bulunuz. Gündüz yıldız görüp bulama? Bula. Neşe göre gitip? Ha? Bittiren kıyığa düşse kurmadiler mi? 10 yıldız aşamış yatırsan da kurup bulan. Tugel. Mıgıtıp gözünü yumasın da birersi şapkına yanağına kundursa. Ay, tugel. Ay sabır. Yıma dedik, güzel. Eleyini yıldız çıkarasın mı?
Yum. Мен емсам да, Тайфа билік ашық қалашу. Біздің әлі ақылы ол көрмәстәйлі көрмей. Olay mı? Üşendik mi? Сиңа Шамсығаян бірнеше сұрауым бар. Сың мен аларға жауапны көзімді еммейше да бір алам. 40 тіраулі ине сипладық мı? Өр яңа болды. Сәке тоқталарын алыштырдық мı? Балауыздан сарыларын жейдік. Кәжеге сарай үрдік мı? Şu al boyunda tağ şıvığı kalmadı. Otun özür mü? Sıxari kıvık kıtırdak тұрғаннары. Қазір әй, ұжмақ қойда? Ұжмақ. Мұнда ол Мирвали, мұнда. Көгінде yıldız көрінәді? Bir hesap көп yıldızlar. Шошыррас сөзің үшін бір үбейін ме? Соң yıldızlar көрінгештер бетінде ол. Кеш ешен ол, кеш. Әткәлер йортынан кеткенде, мен бик қорыққан едім. Арттан келіп, мені шабақлап алып қайтып кетерлер дейіп ме? Атлы-тұнлы йортта, мулықта өстің. Кәже сауып, ауыл шетінде яшарға риза болырсың мекен деп ойладым. Кәжесіне өзімізнікі түгіл бітен аңым. Шамсығаян, яратасың ба? Бек яратам, Мирвали. Неге яратасың? Сың, оны аңлату ішетін. Нешек аңлатайым деменді мен аны. Оны аңлатыр үшін. Сенің ярдар бапшанны үш жәплі сәнәк білән үлдіріп, әхті етмеше кибән үшіна шиюымны көрірге керек. Бір гіне тапқыр болса да, сенің пішән шабуыңны қараптыраға керек. Сенің еруіңні, сенің күлуіңні, сенің жырлауыңны. Рахмет сиңа, Шамсығаян. Шамсығаян, нақ мына сенің кебек салу, зор қара көзлі қызым болсын еді менің. Әминем, нақ сенің түслі күшлі, кішіліклі бадыр ұлым болсын еді, Мирвали. Біләсің бі, Шамсығаян, мен қызыма Миләушә исеме қошар едім. Миләушә? Миләушә. Әнеге Миләушә? Әнеге ой сұлу түгіл? Біләсің бі, шундай бір гүл бар. Диләр, түннәрін генә шәшәк ата икән, біләсің бі, түннәрін. Аңлайсың бі? Хайран, кішілер түннәрін ауыр іштен соң ял итәләр. Түннәрін сөйәләр, сөйешәләр. Әул хушис біркеп, шәшәк атып отыра. Миләушә! Allah kardeşim bağlar. Sen bana tarafsız mı? Rahmet Haydar abla. Eyde Yavuz şeyge. Eydegiz Haydar abla. Bozduğuz iyi. Aşıkmağız olanlar, aşıkmağız. Mirveli. Hey. Anda etken şirler yığıldı biteli. Kim? Koşam. İşken yatayında. Minem etkem yok Haydar abla. Anday ağır söz etme Mirveli. Hakkın bulsa da etme. Ay Xudayım. 3 gün boyu ağzına bir kaşık su salışı kişi yok. Yok minem etkem, yok. Ol üst damarın üzü küydürdü. Ardılıkның şataman kesip taşladı. Sen şefkatli bit Mirvali. Dünyanı bilmezsin, ölüp nitip gidiyor var. Şeyh Razi kürşe ağır yaşadı, çitin kişi. Ama anın da fatikasından başlardığa yaramaz balalar. Allah min aytam, Tayfa beni jiberik miken başta? Alanlar, min sizin bir gizge de çit kişi tügül. Bir gizge mine kürşiydim. Şamsıgayan mine yuraktan bulsa da tuğanım. Tayfa karşılıkını jiberseniz atağız önemez, rencir. Sizni sıyındırgan için bulayda anı qargab yata ol. Ecel şerikilgen bulsa, anın sizin küresi gelir balalar.
Бармыйша булмас, Мирвали. Сенің сөзіне ұлылап барсам ғана енді, Хайдар абзый. Рахмат, Мирвали. Шейхрази қарт шул ятуыннан тұра алмады. Бірінші қырпақ түшкен күнні, аны да соңғы юлға азаттылар. Йұрт жер, ат тун, бура-бура арыш будайлар, барысы да Мирвалиге қалды. Жиназадан соң атна буе бу йортқа тайфа каршык кына килеп йөрде. Алар күрше Хайдар карт белән мал-туарны ашаттылар. Җомга көн кич белән урамнарда кеше аягы басылгач, Мирвали Шәмсига янны йөртеп, төп йортка кайтты. Ой Алла, сезме балалар? Кайттыгызмы? Әйдә, хәзер ашам балалар. Әйдәгез. Менә, шөкер. Аллага шөкер. Bir yüzüme bik көңелсез идем монда. Мәрхүмә Хадиша ничек яшәде икән, илаһым, пычмакларда әлмәйләр шыштырды. Ишек алдында кытсы шәүләләр йөри. Кара әле, улым Мирвали, бер сарыгыз буаз. Шуны чыгып карарга куркам, илаһым, үзең сакла. Әле ярый. Мичкә шәпләп ягып куйган идем, тәгәрәткән бәрәңгем бар, чәй куярбыз. Җит, әйдәгез инде. Чит кешеләр шикелле ишектәне сакламагыз, әйдә үзегез. Әйдә. Яле килен кеше, килен булып төшкәнеңә күпме вакыт узды, бу сагыны узганың юк. Әйдә, түрдән урнал, әйдә. Әйдә, Шәмсига, әйдә. Килен кеше ким кеше? Аның урыны Гөлбәштә, түрне кем бирсен аңа? Кызым, Казаннан сары чәчле бер түтинкә килгән идеме? Менә шул хатыннар да, ирләр дә бер тигез дип сөйләп киткән ди. Әйдә, салсың шулай. Әнә шулай. Әйдә. Әйдә, бебек. Мин сиңа беләсеңме? Мин сиңа үй түрен генә түгел, дөнья түрен бирәм мин сиңа, Шәмсигая. Юмарт кыланасың, Мирвали. Ежеп жыла, тоңдыра, арқам ішіп тұра. Самауыр қойып жібері болмаса тайфады? Үзім қарайын да балам. Шәй шекерінің қойда екенін білмейм. Ирен сен қазір мында хужа. Хужа? Иштәсің мі, Мирвали? Хужа. Тайфаби, сиңа бір сөзім бар еді. Біз менә Шәмсига белән сөйләшкән идек инде. Әгәр дә менә монда күченеп килсәк, сине үзебездән калдыру юк. Эй Алла, рәхмәтләр генә яусын инде, балалар, бигрәкләрдә игелекле кешеләр булып чыктыгыз. Белмим шул инде, ничек итәрбез икән, гомер иткән нигеземне ташлап чыгып китеп булырмы икән? Тайфаби, жан кисәгем, син безгә ата да, ана да була белдең. Сиңа икебез дә бик нык күнектексең. Булындай бу йортта нишләп инде без икәү генә торыйк, Тайфаби? Ой, Алла, тукта бала, икәү генә булмассыз әле буйырган булса. Кәҗәнне җитәклисең дә киләсең, я? Рәхмәтләр генә яусын, Алла күз күрер балалар. Менә әлегә ачкычларыгызны алыгыз әле, балалар. Ай, Ходаем, нинди ачкычларсың булар? Белмим. Кайсысы нәрсәгә ярыйдыр? Келәттә дә язак, анбарда да язак, чыланда да язак. Әнә бу өйдәге сандыкларны әйтеп тә тормыйм инде. Барысы да кат-кат бикле. Юк, нәрсәгә алар безгә? Үзегездә турсыннар абыйм, алып. Ачкычларыңны үзеңдә тот, Тайфаби, безгә Мирвали белән бер нәрсә дә кирәкми. Әйе, тәгәрәткән бәрәңгелем ишнең авызы бикле түгелдер бит. Белмим инде, ланнар, белмим. Туа мәгез чыкмый, тора чыга мәгез. Нәфис дигән нәрсә билчән күк бит, ул күзгә күренеп тора. Кызык, бу сандыклар элек чыланда, амбарда торалар иде, Ни, улым, әткән мәрхүм чирләгәч игә керттергән булырга кирәк. Хайдар абзый шулайрак сөйләгән иде.
Улым, Мирвәли, хәзер мындағы мал туарга, мал мөлкәткә син хуҗа булдың инде, Мирвәли. Хуҗа? Хуҗа, мин хуҗа. Шушы шыксыз сандыкларгамы? Менә ул минем буйлыгым. Йолла хәзер. Карале. Әйдәгез кызык өчен генә менә шушы сандыкларның берәрсен ачып карыйбыз, Кирәкми, Мирвәли, төнгә каршы. Нигә инде? Менә бусын, менә бусын. Менә. Ансы бигрәк зур. Я әллә нәрсә килеп чыгар. Ачып та җибәрәм, дию пәри килеп тә чыга. Астагфируллах тәүбә. Карале син моның йозагын. Ай, күрәсезме моны? Карале бекәй, бирегез әле. Ниләрне ачкычларны бирегез әле. Бирегез. Хәзер менә монысын ачып карыйгыз. Кайсы менә. Оп! Oldu hemen. Ой, mında şüprek, şaprak, külmekler. Meli tayfemiyim, meli. Naftalinisi çıktı oğlum. Meli mene şu küz yavun alır da yengine tutup cibereli. Essedenin de tutsun. Oğlum kitanın suyu zotlayıver. Kirek mi? Oy Allah tuktay rahmetler yine olsun. Kara sinen subhanallah ne üzüme tıkkendiniz. Öyle bu zotlayıverini kiyip fayda varır mı nikansan men? Sen kazandan kelgenteki sonra şeşli dili getkini tınlarga barısın abi. Allah abi, tamanda kuruna uz buyuna uşak dikkat yersin. Bu ne diyen? Kanalı Şemsigayev. Şemsigayev, iltegev bu şüprek şapraklarını yarlı yabagay karşıklar galaş sınarında kaldırma. Hayır. Rahmet. Rahmet Mirveli, bik zor rahmet. Mirveli, olaysa Uzen kemede birer kulmek birir mi? Tavunna bir, unna. Rahmet Mirveli. Hadi ben mısın? Aşıp karı gelemine misin? Kirek miymiş canım, kuzgatma iskiler. Ne işle bir iske bulsun Şemsigayev, karasın bularını. Karasın mine bularga, mine bu yavuluklarını, sitsalarını gına karasın, ne işle bir iske bulsun, he? Kara. Subhanallah. Sin hoca oğlum. Sin hoca. Barısına da sin hoca. Şemsigayev iştesin mi? Barısın o da min hoca. Kara mine bu sandıklı mine mısına ne tuturganlar iken. Qarayın. Hemen mısına? Oy, bunun jusağı kündük bilen de koyura başalmasın. Kiletke kirgenni yaratmaydı eti. Mene hazır mene bu aktık kısını açıp qarayız da. Mirveli, samovar kaynap çıktı. İnşallah. Bedenleri de su utasız indiler. Kaynar şey içten jılınıp da gidersin. Jılınıp yine sık hazır. Kaynar. Hoppa. Bana korasın bunda. Korar bularını hey. Faner koyda iken hey. Kiletni, ambarını, çılanlarını küzetip kireyim hali. Kızık beyt. Hemmine şularının varısına da. Min huja. Faner koyda iken bir kitireli fanerini. Min huja. Bana fanarın bana kayıp. Mirveli'nin yıkısı kaçtı. Şemsigayen bunu sizmi dip bile. Yalgışa, Şemsigayen'nin da yıkısı yok hazır. İlde kristyanlarını kolxozga birleştirip bara. Ata oğlunu, ana kızını bilmey turgan mahşer başlandı. Hakka da, nahakka da көз yaş aktı, edem kanı kıyıldı. Bu taşkın Mirveli'ni de öz içine bitirip aldı. Tip ulana baş birirge tilemedi. Buldıra almadı. Ata babadan kalgan malından ayrılırga tilemegen Mirveli, gümrü boyuna tüzet almaslık hata yasadı. Ya, nege kuzgalasın endi? Özüm turib qana bergen bulur edim. Yo'qla. Özüm nege yuqamasın? Yo'qa. Qo'yadir qo'shgan. Aylanlar ulab yotasın. Öyle. Qapqaga bastırıq solurga unuttum. Axır Mikhail qorab qıraklar. Yermeyin de zinhar, qoradık iş. Ay Xudayım. Şu kadarlı soğuk. Yolga çıkan kişiler vardı. Dumalardı. Yalayı yatasan xafalanma. Şulayda. Terezeler qatqan. Birini görünmeyey. Jiyılışqa bar dedim men sana. Haydar abzi de bar dedi. Niyem qalğanımda?
Алай садашкан псиким тәрәзәне тырнама. Күренми. Төрле сүзләр генә Мирвали. Dünya сүзләрен колак калмаска дип килешкән идекме? Сүзләр йөрер ул. Читләрне арага кертмәйек. Безнең бөтен нәрсәбез бар. Йорт җиребез, мал туарыбыз, гомеребезгә җитәрлек муллык бар. Тормыш бит ул Мирвали. Бикләнеп кенә яшәп булмый. Яшәрбез. Һич нәрсәгә мохтаҗлыгыбыз юк. Кешеләрдән безгә берни кирәкми. Шымсуюн. Менә үзең төсле матур, кара күзле бер кыз да кайтарып бирсең. Иптәшләрен керми башлады Мирвали. Кермәсенне. Ходай нәрсә кыштырдыйсың инде анда? Ачкычларны урынына куйдым икән дип карыйм. Нәрсә бар? Шу. Кактылар. Җилгенәдер, әнә җил ничек? Улый, әнә иштәсең. Ай Алла Ходаем, тизрәк ашарга кирәк. Буран, салкын, күптәннән яты шулай күргәнебез юк. Бар. Бар тизрәк кайфа карчык уят. Чыгып әйтсен безне өйдә юклар дисәң бар. Алай ярамас Мирвали. Гел бикләнеп кала алмабыз. Шамсуюн. Мирвали. Хәзер аша. Хәзер. Ярый, хәзер чыгып ашыйм инде алайса. Айда, Ай, стола. Бөтенләй җилекләргә үтеп керерлек. Исәнәмә торасызмы? Килер. Зарланган юк, Хәйдәр абзый. Адашны да күрер көн бар икән. Күрелсен дигән адаш. Көн уртасында басып керделәр дип, әйтмәгез. Зарали утырыгыз. Колхоз оештырып бирибез, адаш. Булаймы? Мирвали күрше, җыйналыштан кайтып килешебез. Сезгә кагылам дигәч, менә адашың да ярды. Кулакларның җирләрен тартып алырга, үзләрен авылдан сөрергә булдылар. Әллә безне дә кулап ясап куйдыгызмы? Торгач табыла инде ул мәлгунна. Синең хакта да шактый сүз булдан да, Мирвали күрше. Мирвали, син җыйган байлык түгел. Соңгы вакытларда әткән хуҗалыгына кулың бөтенләй кермәде. Соңгы вакытларда әткән хуҗалыгында иң кадерсез хезмәтче хәлендә яшәдең. Моңа мин шаһид. Шайхрази күрше яшәде. Җайсыз, кымсыз, чарасыз, карун иде. Әнкәңгә дә сиңа да рәхәт күрсәтмәде. Моны барыбыз да беләбез. Белгәч, тагын нинди сүз булды инде анда? Тукта, ашыкма син. Кәгазь килгән анда, кулакларны тамырыннан бетерергә диелгән. Шулар өстенә ятимә карчыкны үз яныңа сыендырдың. Кәгазь килгәч син ни шути? Кыскасы, Мирвали, әгәр дә мәгәр атаң малыннан үз ихтыярың белән баш тартсаң, сиңа җилгәңгер кагылмас. Ахыр чиктә шулай дип сөйләштек. Байлык бер айлык ул, кешелек мәңгелек. Бирмәсәм, сөрәчәкбез. Ире белән бергә хатыны да, бала чагасы да сөреләчәк. Мин кулак түгел. Гомерем буе тырнагым белән мин җир тырмадым. Мин кулак түгел. Адаш, котыл син ул байлыктан, адаш. Җигәрең бар, тырнакланырсың. Гомере буе җирдә казынып яткан кеше кулак була димени? Нигә сез шуны җүнләп аңлатмыйсыз? Бирәбез, бер тегендә калдырмыйбыз. Безгә бу байлыкның бер тиенгә дә кирәге юк. Бирәбез. Атамалын бирмәсәм мин кулак. Бирсәм кем була инде? Ямаулык капчык тотып, хәер сорашырга чыгып киткән крестьянмы? Бирмим, юк. Нәрсә? Юк. Шулай икән әле, бер көн советка чакыртып, кылны шиертеп, тартып азапланганнар иде. Менә нәрсәгә барып чыкканнар икән, Бөтен нәрсәне, мал-мөлкәтне, бар байлыкны тапшырып, шап-шыр йортта калыргамы? Кулак дигән исемне шулай кайтарыргамы? Теге көнне җыелышта ук ачыктан ачык әйтеп кайтарсалар нәрсә? Авызлары шәрер иде микәнни, Хәзер сайрыйлар бер көн, тугылыйлар, җир суларга, сез хуҗа хәзер диләр. Алайга борма, адаш. Олы мәсьәлә бит, Мирвали күрше. Шуңа күрә дә ил алдында хөкемгә куйдылар. Ир хөкемен ишеттең. Җыелышта мине яклап берәр сүз әйттегезме соң сез? Ишеттең иш инде. Кәгазь килгән анда
Kulaklarını tabarga, bitliklerin saldırga değilgen. Nindi kulak bulayım mı? Siz derse sataşasız ben nezire. Mirvali, sen bir mertebe taşlap çıktın bir barın. Ol şartda men başkaydı. Başkaydı, men iriklik şeydim ol şağında. Hazır. Meni küçlüler, mecbur iteler. Kulak digen isim tağalar. Özgergensin adaş. Yabıqqansın. Kus tüplerin qora kigen. Söz ilden, gameli sinden Mirveli görüşü. Bir gaybe. İl sözüne kulak salırsın melle deyip kakkan idim kakkanını Mirveli. Bizim anda vekiliyetten kişi yok. Üsüt yok, yaratıp, yakın itip bilgen idik. Hayırlı bulsun. Gittik. Abana bir kılma. Sınırdan ayakka basu çiten bulur. Gittik. Kaya barasın. Jiber. Nega bu baylık bizge? O'zimiz til tugib topgan mol-malla. Ko'pmi kishi bil bigib, qon yosh tugib jinalgan qaram yurt. Barin tashliqda shiqiq. Savit tadris uylaganlar. Tayfa bilim negizi bizning negiz bo'lur. Bo'lmay tursin hali. Chiqarmayman. Tashlatdim. Jiber. Beni savullar udata. Jiber. Taң atqanni kitib qo'ya borasın. Benim bir qoyada barasım kelmiyor. Anlıyorsunmu? Benim bir qoyada barasım kelmiyor. Baylık kirek iken olarga. Mena kirekmime? Min de azırak kişişe yaşarga tileyim. Alar baylıkны alır için minden kutulurga tileyler. Jiberesiler, laktırasılar etile. Sizem anlayayım. Bir kim sana uşikmi. Barысы da seni yaratıp duralar. Ya Xudayım, kılıkkamış nerse kılıp duymanına bu baylık Mirvali. Vakit var bu koyalı. Dışta karangı. Balta koyda. Jüverlenme. Balta koyda. Jüverlenme diyeyim Mirvali. Balta koyda dilersin ha. Ay Xudayım sen mi bu? Men seni tanımayayım. Meni ilkelegen kullarını bular. Ya Xudayım jinler alıştırdım eller üzerine. Ondan şakaptar. Şahit kirek mi? Doldular ha. Uanışka bulmadı kız. Ana şula. Etlerge de bulmasınlar. Ana şula. Ana şula. Uanışka bulmadı kız. Etlerge tanav sürtürlüğe kalmasın. Ne oldu? Nige şovlaşadın? Mirvali gelden nerse buldu. Estağfirullah tövbe Mirvali koyam tuktar. Kişiler bir kul yolluğu kadar sit sıgat ilmirgen şokta nişlisin. Mirvali. Ya Xudayım Mirvali. Barısına belgeli bulmaz. Bizden yoktur ha. Alar hazır kilip jitecekler. Şarpı kayda şarpı koyda bile. Şişmedim anne. Bilen şarpı. Sesin aklıma kim? Ya Xudayım bunu indi hayırsız tüm buldusam. Neler güne kurasımız var iken Xudayım. Yarın Xudayım tanrı da atmayı düşmezsem. Mirvali. Şaşma Mirvali ut bilen şayarma. Mirvali. Oğul var. Kurşiler yakındağın alarında bana bitesin giyleme Mirvali. Mirvali. Teke kışık kuzuna nişit görünürsün. Mirvali. Görmezler Allah görmezler. Işık yana. Görmeyi dursunlar. Balam. Açlıkның bir tiginde etlerge kaldırmayayım. Bunlar da karıştı. Dikit işlesin aldırdım. Ulaşadaki külünü un bilen yutadım. Bir şap yasmık üstüne kerosin siptim. Aşağıdan kişinin işe seyirlenip çıksan. Aş kazanıp verirsen. Haydi. Haydi Kadruk Ceyil. Ceyil Kadruk haydi. Makiye kiymen. Haydi. Mirvali. Haydi. Aklına gel Mirvali. Balam. Balam. Yanabız. Uşak. Benim gecem yine erem bula kurmazsın. Gecemni kutkarın. Mirmatin komsağa yanlış yapmasız. Yanasız benim. Şuraya başına kırışın bitsin. Bitsin, yansın.
Yansan, min xuja, negizi qolmasin bu yerdan, etlarga qora ko'mirigida qolsin, tomiri qursin, yonama. Ko'rdingizmi Mirvalining kim ekanin, yonama, yonig'iz. 1000 yil ikmak unmoqlaydi bunda. Qorishib qotig'iz, qora shura qo'lqoshdan takraysin, xayr sirarsin, bitsin, tomiri qursin, o'lsin. Qahrli yer, qora. Nechik yurishinglar, sizga sindira olmassan. Ishlading sen Mirvali. Dashma, bitti qora shura. Yo'q, qora shura, yo'q. Jibarmidi. Sen narsa bo'ldi. Sen qotiraysan. Sen to'ng'ansan Mirvali. Men uramim shalimni. Menga sal qilma. Men qoltirma. Mirvalini qoltiratirlik qish dunyoga tug'magan. Yarsudan ol. Shimda oshu daryasi qo'yni menim Shamsug'ayan. Ayda Shamsug'ayan bu qahrlangan yerdan tezroq yuraqroq ketegayda. Bu yoqlarga menga aylanib qaytmasa edi Shamsug'ayan. Mirvali! Ул кыш аяусыз салкын иде. Күпме юллар үттеләр алар ул чагында. Борылып кайтырга ярамый иде, кайтыр юлларын ул кисеп бетергән иде. Ниләр генә күрмәде аларның башлары. Унмаган вокзал, кагылмаган шәһәр аз калгандыр. Көзгә таба алар көнчыгышның кечкенә генә бер шәһәрендә урнаштылар. Барлык акчаларына җыйнап кына йорт сатып алдылар. Тын гына мыштым гына яши башладылар. Айлар, еллар үтте. 20 ел гомер узды. Киемнәрең таза түгел. Онга тузанга буялып беткән. Кроватка менәсең дә ятасың. Көн сайын япма юам, җәймә җәям. Мин көн сайын менәм дә ятам. Ышыймы? Ашый. Йомшак чиста. Бу бит минем тәхтем. Тәхткә шишенеп менмиләр. Нәрсә дип кирдең икән инде шул тегермәнгә? Тегермән ташын күргәнең бармы синең? Ничә еллар буе күреп торам. Әйләнә ул. Әйләнә. Пычрак, тузан арасы. Алы-ялы юк. Эшче куллар кайда да кадерле чакта шул тегермәндә бурсып ятудан ни тәм табасыңдыр. Кулак тишекләреңә шалкан чәчәрлек. Бар иде безнең яшь чаклар, кисә тулы бурчаклар, саламнан тәртә кайрып, шикерткә җиткән чаклар. Сәгать ничә генә әле безнең өйдә инде күз бәйләнә. Урам якка бер тәрәзә куйган булсалар бит инде. Кояш баешын күреп булмый. Берәүләргә Кояш байышы кирәк икән. Караңгы читлектә сукыр тишканга гына рәхәт. Тамагың тук, өстең бөтен, моңзарың юк. Мирвали, каршыдагы балтастасы белән сөйләшкән идем. Кыйбат та алмыйм ди күрше хакы. Әллә кояш байышына бер тәрәзә тиштерикме? Кызлар күзлисем юк. Мин аның каршына ак каеннар утыртыр идем. Төн гөлләре чәчәр идем. Миләүшәләр. Миләүшәләр? Нәрсәгә ул миләүшәләр? Күңел котыртыргамы? Мине ырылатасыңмы? Син бит карыган агач бит син. Әгәр дә мондай сүз ишетәсең килмәсә, тутырма якадан кырмыска.
Былай яшәп, бала тауып булмый, Мирвәли. Мен құрған тұрмыш жамы екен сиңа. Тағын нешік яшар едің? Үз түтінім шыға ма? Шыға. Үз ұшағым яна ма? Яна. Яна, януан. Ба, ненде китаплар? Минекілер. Мұнда күрші урамдағына күтіпхана бар екен. Орысша оқи башлағансың. Орысша. Оқа, китаплар ярый. Мен, Мирвәли, ішке кірге болдым. Ішке? Мен тапқанына жетмейме? Сын, тамағымнан тыш, жаным да бар еш менім. Ненде ешіні жаназығы дейіп санайсың енді сен? Балалар бақшасына кірем. Балалар яратаймыш. Білем, көрем. Мен yoğunda көрші тері балаларын, же балаларын көңіллерін күтті тауып отырасың. Мен қойта башласам, үйірлеп шығарасың. Үз балаң болмағаш, орас балаларын қарарға болдың енді алайса. Мені жәбірлегеніңі сезесің мұ сен? Сың ішіп қайтасың бет. Ішіп қайтуыңы сабыларға сездіресім келмей. Яратқан кіші янына ішіп қайтмайлар. Құлақ итім нашаудан қойшан тоқтарсың екен сен. Ашуланмыш аңатыңмай алсаңшы. Байтақ йыллар дәшмей түзіп келе. Түз. Тағын түз. Мәңгі түзәрсің. Мирвәли, сен бит кең дүния хақында, кішілер хақында. Алайғынаны, өзің білен неше йыллар бірге. Bir kravatta tən жылыңы тыйып яшәгән хатының хакында да онытып яшисың бит син. Онытып. Аның кеше икәнлеген хәтердән чыгарып. Аның сиңа нур, тынычлык биргән күзләренең төсен онытып. Кайчандыр үзең сөеклем дип атаган кешенең кулларын, күкрәкләрен, билләрен бер назламыйча яшисың. Назлаганы җитәр. Нинди кызганыч бит безнең сөйләшенгән сүзләр. Нинди ярлы безнең телебез. Көн туды исә шул ук, көн узды исә тагын шул ук. Мин киттем. Сыңгарак калып кайтырмын. Тыкмаш пешер әле бүген, менә сиңа акча, азмы, җитәрме? Бер ягымлы сүз. Бер генә ягымлы сүз. Ташларны тишә торган. Бызларны иретә торган. Кара төнне яктырта торган. Кара ишленең теләйләнмәс. Кара күңел бөтенләй белмәс ягымлы сүз. Йөрәккә ял, күңелгә көч бирә торган ягымлы сүз. Карга гына бит ул. Гомере буе бер ымын такрарлый кар да кар. Кар да кар. Ягымлы сүзне теләнеп алмыйлар аны. Баланы? Аны теләнеп алалармы? Тәндә яралып, йөрәге карында типсә дә, күңел җимеше бит ул бала. Ай, ыстаргансың әй. Акланырга сәбәбең дә бар. Әнә иш, ни хәтле китап алып кайткансың. Менә мин бүген сине кояш исе килеп торган аппак күлмәк киеп, урам башына чыгып каршы алдым. Күзләреңә карап бер ягымлы сүз көттем, Ходаем. Бер генә ягымлы сүз. Нәрсә булган бүгенгегә? Үтте, китте. Моннан нәкъ 20 ел элек син ярминкәдән йөгереп кайткан идең. Ярминкәдән? Без синең белән эш кыя янында очрашкан идек. Җитәр! Нәрсә? Авыр сүз әйттемме? Кәефемне җибәрдеңме? Юк, ярминкәләр. Таралган, эш кыйда юк. Юк, киткән, курган. Берсе дә юк. Юллар, сукмаклар да беркем дә юк, ишетәсеңме? Таңнар да юк, төннәр дә юк. Барысы да шыр ялган. Узганнар белән мине дә тереләй күмдең инде алайса. Булды.
Кая барасың инде төнгә каршы? Барыйм әле мин. Күрәм. Сыңгара калып кайтырмын. Беләм. Тары ирәсе пешерерсең. Пешерермен. Менә бүген акча алган идек. Мә. Куй шунда. Аз түгелме? Бар булганы белән. Бар булганы белән. Мирвалинең тегермәндә эшли башлауына 10 ел үтте. Эче пошкан, кайфы бузылган чакларында нигәдер гел шунда килә иде ул. Менә бүген дә ул шунда тегермәнгә юл тотты. Айып келді, айып. Ай, неге үйіне қоптан? Сменің түгіл бе? Айда, көпсінмәгіз, қонақ болар. Неге тоқталдыңыз? Таптан. Ташты силер, қазір бітірәлер. Қаралы, карт ойлайсың ма? Білесің ішінде. Арақ ішерге келген. Алсағыз ішем. Мә салар. Айыл. Сенің орында болсам, шүт тегермәнді көгеріп ятар едім мен. Бұл менің орында. Мен сенекен алайым. Алмашик. Айда, іш тағын біріне, арақы бізден. Тек менің орында шыдар едің мекен, білеклерің сыйық, жүрегің де шаптан түгілдір. Жүрек? Кімге қажасы ол жүрек? Арт яқ шаптан түгілмейдім. Паспорт пішіранған. Яшілше базысында мүдір болып ішлейдім мен. Сонда бір нішкәбіл білән тарышқан. Ярты елда ярты базыны йотты көр. Паспорт нәрсе, ол кәғас. Күңел саф болсын. Күңел сафларына білән сиға барамыз енді. Қаралы, Сират көпірін шыққанда бізні иертерсің енді. Сүгенбейсің, ұрлашмайсың, карт ойнамайсың. Арақ ішерге үйреттік анысы. Соң, құралы, ұрлашмағашта не шайтаныма деп мұнда изаланасы. Салығыз әлі тағы. Сал. Жетмәсә міне өзімді алып келдім. Брамын сайбет. Салабы. Ассынсағыз міне ақшамда бар. Ансы керек бәй. Анысы сенің халал ақша. Көп лығыр дейсің, барып шақмасын. Сен де ел. Неге мұнда қойнашалайса? Ажап. Бүген икенші тапқыр меннен шуны сырыйлар. Yok, sen aşılanma yarayma. Biraz bizim mında bilesi kile. Nerse için sen mında butalasın. Senin tügel. Uğurlaşmıysan. Her sege sen mında butal birek ha. Sağ ol, tağın birine. Sağ ol. Tutarap sağ ol. Sağ ol. Nersege mi? No, aya. Rəti var anam, siri var. Qanqırı başını qoyalı bulağırğa bilmeyirgəndə bir zaman mənə şuşu tigirmən yanına kilip çıktım. Siznin birigizdə yox idəli olacaqda. Qarayım ulavlar tura, qadık biğaz. İgen isi kile. Anlaysız mı? Bıday isi. Kükrekler kineyip gitti. Karışın yarataydım bitmiş Şemsiraya. Gümrüm igenigi büterdi öyleydim. İndi tiginde mine mahrum etkenler iken içmesem mınamında açlık arasında bulayım deyip girdim min tigirmenge. Stop, aşıklık. Qayda indi ol tiginde? Tanısı sina barber tügül mini.
Ой, синең урында булырга теләмәс идем мин. Гел ашлык арасында иш монда. Әнә сез торасыз да көләсез. Ә мин килүчеләрнең дәү капчыкларын киң арбаларыннан күтәреп алып эчкә ташыра. Ташып бетергәч мунчалап авылны чишеп, беләгемә кадәр будайга тыгылырга яратам. Синең эшмени юк, капчык ташу. Дурак! Ивана, тирә-я халкы синнән көләнә, шырт иле. Будайдан нинди ис килгәнен беләсезме сез? Без беләбез. Без белмәскә. Ярты син җүләр белмисең. Ярты йөктән бер шешә исе килә. Бер йөктән бер литр исе. Кар исе килә будайдан. Андыр исе, ат исе, иген тузаны исе, көлтәләр исе киләннән. Шәшәк исе, бал исе, болын исе, шуал исе киләннән. Табада корган балык исе килә. Авыл исе. Авылыгыз исегезгә төшеп, таңнарда сәкедән сикереп төшмисезмени соң сез? Ат кешнәгән тавышка ялан аяк кар өстеннән ишек алдына йөгереп чыкмыйсызмыни соң сез? Кар буранда аркагыз ишегәнче тынык, ялгыз айга карап тормыйсызмыни? Язгы ташулар сезнең йөрәкләрне тырнап акмыймыни? Kimlerdir sin ayı? Кайт үз кырларың арасына, үз ягыңа. Карале, кайсы якныксың үзе? Кайту юк. Юллар ябылган. Юк, адашылган. Юллар ябылган. Рәхәт яшисез сез. Рәхәт ансат үләрсез дә. Безгә бата. Салар тагын берне. Ya bunda җитте. Аракы шәл түгел. İşe bilmeyi işesin sen. Kendilerini iskel çürüşün içmiler süler. Unutular seni sana. Senin kısakka yarı tıkan sarımay tügül bu. Aynen başta bulmasa birini şırlap şivereler. Olda şitle. Ulama. Ama senin şırlarını tügül. Senin jırlar canını kayıslay. Aylabaş yok, özümüzdeken. Jırlasak da, jılasak da, baribir qaytib bulmay. Как поеду я на деревню, да. А да посмотрю я на котя. А уезжал в лесопы, а теперь поди глядя. Исереп үткән көннәр, кичләр, төннәр, баш күтәр алмаслык авыр иртәләр, үкенечле таңнар. Шундый газап эчендә тагын 20 елга якын вакыт узды. 58 ел дөньяда тордым дип әйтү генә ансат. Соңгы елларда Шәмсигаян еш кына авырый башлады. Сихәтлеккә туймады. Сулды, кипте, саргайды. Врачлар йөрәк диделәр, күршеләр нервы диделәр, багучылар бузганнар диделәр. Больницаларда ятып чыкты Шәмсигаян. Балалар бакчасыннан путевка биргәннәр иде. Әллә нишләп санаторийга барырга теләмәде. Җәй урталар иде. Мирвәли гадәтенчә кичегеп кенә эштән кайтты. Нәрсә бу? Кайда? Берәрсе килеп чыктым әллә? Килсәләр ни гаҗәбе бар?
Адресні сен салғансың. Қорықма, кім кейсін? Біз кімге керек? Бұл не? Қоян? Матур бит. Білмейм. Қорықмайша қора, өзім шектім. Қойшан? Сың менің вақытым бек көп бит. Сені күткен ялғыз кишләремдә шектім. Әнеге моңаршы күрсәтмәдің? Әнеге моңаршы көрмәдің? Нәрсеге енді бұл сүлгі күз бітіріп отырғансың? Сүлгеме? Сүлге менім ең яқын достым. Ахиретім. Тыңлай білсәң, барында сөйләр ул. Әллә тілдә шектің мөзіні? Сүлге ұзын ақ юл. Шигән маржалары көк сөйләп жібердің. Әбу менә бу дүрткілі түрткілләре нәрсәнің? Бу менә бұлары? Ай Алла Құдайым, көрмейсің мені? Сың биталары, иген басулары, бұдай шешілген қырлар. Менә қора бұдай шешек отқан. Менә бу шақмақлар менә бу менә. Ай Алла Құдайым, танымайсың мені сың? Сың бит бұлары, күлләр. Менә мұнысы Тұрна күлі. Бұса Шүкі елғасы. Әбу ашық сәңгәрі Шуал. Біснің ындыр артынан ғына уралып аға. Шуал, Шүкі, қара шура елғалары ма? Танысың Ишмиру әлі. Anlatmadın mı nesin әлі сен қара шураны Шәмсіғаян? Сен, Мирвәли, ұныттың ма? Осын жылың ұрап қой, шырмаға яшыр. Көрсәтмә меңа яңадан. Аман қорқасың ма? Қара шураны тілге алу түгіл. Аның турында ойларға да, есепке алырға да базмайсың. Неге? Сың қылған гынахларың бик зор, білем. Әмма сен яқшы едің бит, Мирвәли. Инді сақалың шаларып келе. Гынахларыңны вақыт жилі оңдырғандыр. Тілесәң нишлә, Мирвәли. Әмма мин жігерім барында туған жерімді көріп қалырға тілеймін. Бар тіләкләр дә үтәлсә икән ул. Уй жеребізге, йымшақ бишігібіз қара шураға сәлем бермеше қала алмайм. Ауылдашлар көңілінде. Әгер далар ұнытып бітірмәген болсалар, қашып кеткен әшәкі суқбай болып мәңгіге қалу аяныш. Ғымыр аз қалды, Мирвәли. Шақты яшәлді. Көңілді яман шыш асырап яшәдік біз, Мирвәли. Яқшымы, яманмы? Біз өз еркімізде яшәдік. Таянып ял етер урын юқ мұнда. Әгер де сен қоян ерәклі екенсің, мұнда қал. Сен? Юлға өзім генә шығып кетермін. Қоя дейм мен. Ялғыш сақта, намус білән ғымыр етуімні. Илбасар түгілігімні өз тілләрім білән әйтіп қалдырға ілгірейм дейм. Кіші өзі өлсә дә, башқалар көңілінде өлмей ул. Кішілер көңілінің әйбәт, йымшақ яртысында қалсын еді менің есімім. Езімнің ақ екенлігін аларға да көрсетіп, өзім сүйінірге тілейм. Сен бір ақылыңа келерсің де, қара шураға қайтып, баш ұрырсың деп күттім мен, Мирвәли. Ұзақ күттім.
җиттем. 40 ел. Инде көтәр чамам юк. Әле бит әле теге дөньяда мәнкирләр белән очрашып алырга да җавап бирәсе бар. Андай нәни бу шляхтың тар, чыгып ычкына алмас. Бу киң дөньяда мине хөкем итәрлек кеше юк. Берәүдән дә курыкмыйм. Берәү дә миңа үпкәли дә алмый. Син дә, Кара Чура да. Күптән оныттылар инде анда безне. Сине хөкем итәрлек кеше бар, Мирвәли. Кем ул? Ул кеше син үзең. Анысының башка эш. Алайса таңнарда нигә сикереп торасың син? Ялан аяк ишек алдына нигә чабып чыгасың? Төштә бер нәрсә саташып, лыгырдап ташладым әллә. Заман үзгәрде, Мирвәли. Күреп торасың, яхшыга үзгәрде. Нигә соң безгә кешеләрдән аеры, аларның эшләреннән улы булырга? Әйбәт кенә эшләдең. Гомер юлыңны турладың. Сугышта булдың. Яраландың. Үзем шаһид. Гомер юлыңны турладың, Мирвәли. Харашым Саян. Нигә бу дөнья булай көйсез яратылганы? Әллә мин үзем яши белмәдемме? Тормыш кырырга сәләтсез булдыммы? Аягымны әвәл башлап, кайда каймыктырдым соң мин? Гомеремнең кайсы мизгелендә? Аннан тәүпән атлап, кайчан киттем? Бит минем нигезем бар иде. Исемем бар иде, иптәшләрем бар иде. Асыл күгем көмеш суым бар иде. Нигә булай сукбай булып, җиде җирләрдә гомеремне заяга уздырдым? Мине җылы түшәгемнән торгызып, салкын юлларга куып чыгарга кемнең хакы бар иде? Туган җиреңне каргарга синең хакың бар идеме? Гомер юлымның яхшысына, яманына шаһит син дә хөкем итәсеңме мине? Мирвәли, кадерлем, алдымда ак юл кебек ак сөлге. Бер читенә мин аның сизелер-сизелмәс кенә итеп аркылы кара җеп суздым. Сөлгенең очы, юлның ахыры бар, Мирвәли. Ул чиксез түгел. Кайтыр юлымны килгән чакта ук тәгәрмәчләргә урап килдем. Юк ул, бетте. Больницага аларны иснәп туйдым, Мирвәли. Врачлар миннән һаман чир эзлиләр. Дәвалыйлар, тырышалар. Әмма минем хастам алар бетерә торган гына түгел. Аңа кеше күзе үтеп керә алмый. Алып кайт син мине Кара Чурага. Бош сүзләр. Шунда арыш араларында йөрсәм, әле үлмәм, әле бик озак яшәрмен төсле тоела. Кеше күңеленә яңадан кайтыр өчен безгә бик озак яшәргә кирәк бит әле, Мирвәли. Юл озын, Шәмсегаян, юл авыр, юл мәшәкатьле, өзлегерсе. Юлда үлмим мин. Син курыкма. Үлмим. Алып кайт син мине Кара Чурага. Ак сөлге, ак юл. Ак сөлгенең урта бер җиреннән кара җеп узган. Кара Чура елгасы буендагы чыкырдан Мирвәли арбаны тартып чыгара алмады. Яшел чемоданда яңа чалбары, буй-буй күлмәк, күчтәнәчләр шунда утырып калдылар. Я Худа, таныш җирләр ич булар. Аның бурыннарда булганы бар. Әнә тегендә тауда таш базлары. Ул анда адашы белән таш чыгарган иде. Димәк, Кара Чура якында гына, ана тегендә, тау астында. Аста Кара Чура, аста зират,
Аста көмеш сыман билбау булып, Шуал елгасы ага. Менә Шәмсигаян, кара, менә яңа көн килде, көн аяз. Әйттем бит, кояш кызары байыса көттә тор. Әйе, Шәмсигаян, син авылны онытты дип юкка гына алданып йөргәнмен икән. Гомерең буе шуны сагынып, гомерең буе шуңа талпынып яшәгәнсең икән. Син урас арышларны көзге җилләр куйды микән? Әлләләрне занда калдырга җәлләп шит куллар урдылармы? Сине чәсе татлы суларны кояш ялап киптердем әлләләр, сине эзләп инешкә төштеләрме? Таллы ярдар белән хушлаша, синең артыңнан. Сине юксынып, идел дәрьяларга чыгып киттеләрме? Син карап куанасы, син өзәсе гөл чәчәкләр бәжеп шингәннәрдер. Вакытка чәчәк кенә түгел, кешеләр дә чыдамыйлар. Иң авыр газап вакыт белән көрәшү. Иртә баткан якты кояшым, рәнҗемә миңа. Көн уртасындагы салават күперем, әнә күрәсеңме? Алтын кояш синеке. Мәңге нурлы чулпаны менә күр, зәңгәр таулар синеке. Тәрәзә төбенә килеп кунган пар күгәрченем. Бел, ышан, ак болытлар сине сәламләп тирбәләләр. Васиятыңны үтим. Бу синең туган җирең. Шәмсигаянны зур хөрмәт белән авыл зиратына, үзе теләгән пичмакка, кайын белән нарат кочаклашып үскән урынга җирләделәр. Аның кардәшләре дә, дуслары да, ахирәтләре дә табылды. Авылның бик борынгы юласы буенча чардуган торгызып, аның 4 пичмагына 4 сыерчык оясы куяр өчен агайын үзара пичмакларында бүлешеп алдылар. Язгы җилләр белән кара чурага әллә нихәтле сыерчыклар очып килә. Аппак шымырт, миләш яфракларына төренгән тып-тын зиратта яз буена кышлар моны чыңлап тора. Якыннарың ни кадәрле күп булса, дусларыңның хисе ни кадәрле тирән булса, синең истәлегең алар өчен ни кадәрле газиз булса, баш очында оялар, шул кадәрле озаграк торалар. Баш очында бер сыерчык та ятыпмый бит аның дисәләр, бу кара чурада иң зур каһәрләү. Шәмсигаянны онытмаганнар иде. Киләсе елда чардуганның 4 пычмагында 4 пар сыерчык оя тибәр. Узган гомерләр, аккан сулар. Туган җире тартып кайтарган икән бичараны. Бигрәк тә уңган бала иде. Урак уруларны әйт әле. Пешән чабулары дисеңме, ярдәмчел, кеше күңелле. Аш суга дисеңме? Тирә-юньдә аңа тиң кеше юк иде бит. Әйтмә дә инде. Шул Мирвәли улаптырды инде. Шәмсигаянның башын. Шул мөртәт Мирвәлиме? Шул балам, шул. Бәдбәхет. Кәҗәмне әрәм итте явыз. Сыйырга алмаштырмаслык мал иде. Дөбердәтеп соуып керер идем үзен. Әрәм иттем мәлгун. Утларга сикереп төшәрдәй булдым. Эй Алла! Килә! Председатель койда? Нәрсә калган аңа монда? Идарә түгелмесең бу? Идарә.
Тик безнең председатель идарәне яратмый. Танымый да торам, адаш. Адаш. Сәйер булып китте, адаш. Кара Шурада адашлар юк хәзер. Күптән бу сүзне ишеткән юк иде. Нигә икән? Менә ничә ел инде берәү дә баласына Мирвали дигән исемне кушмый хәзер. Син шуны белмисеңме? Нәрсәгә кирәк иде соң сезгә, председатель? Мин үзем дә идара члены. Йомыш дип, шул тигәне инде, гозер үтенеч. Авылда калырга мәллә дигән идем. Авылда калырга? Безнең авылдамы? Шуны сорап карамакчы идем. Кайчанда булса кайтырсың да, монда калырга сорарсың дип башка да килгәне юк иде. Уйларга кирәк. Уйларга кирәк. Син миңа үпкәләмә инде. Үткәннәрне искә төшергәнне үзем дә яратып бетермим. Шулай да бел. Авыл халкы җәбер золымны байтак күрде. Миңа күп кирәкме инде хәзер? Күрәсең, ич картаелды, яшисе яшәлгән дигәндә, миңа хәзер 3 аршын җир җитә. 3 аршын җир? Нәрсә? Аз мәллә ул 3 аршын җир? Күп тә түгел. Кадерле. Ай, кадерле ул туган җир. Күпме авылдашлар аның өчен канны ызанларда аунадылар. Күпмеләр чит җирләрдә башларын салдылар. Берлинда, Будапештта ул безнең авылдашларның каберләре. Син мине каты бәгырле димә. Минем ул җир өчен чын-чынлап даулашырга хакым бар. 3 аршын җир аз имеш. Күп сорыйсың син. Хәзер инде сорыйсың. Әйт, нигә ташлап киттең Кара Шураны? Ник яндырып качтың? Кимсеттеләр мине. Без монда нәрсәләр күрмәгән. Ул авыр елларда хезмәт көненә берни бирмәгәндә дә яшәдек. Туган җиребезне каргап, мөртәткә әйләнеп качмады. Председательне күрүнең хаҗәте юк дисез инде алайса. Үзем дә шулай дип уйлаган идем аны, тик менә Шәмсигаян ул кал диде. Шәмсигаян башка шут. Бутама син аны. Айдар, Авылдашлар. Авылдашлар. Кулачларын җәеп каршы алырлар дип көтмәгән идем. Рас мәгәр. Шулай булса да монда калырга кирәк. Шәмсигаянга юл буе сөйләгән үкенечле сүзләремне башкалар да ишетергә тиеш. Властьлар суйдырмаса, туганнарым, агайыннарым бар ич. Кырыс булсалар да бер почмактан урын табарлар мөгаен. Bundan китү гаепне зурайтуына булачак. Барырга да туганнарның аякларына җыгылырга. Мирвали, тукта. Нигә туганнарыңның берсе дә яныңда калмады? Әйе. Нигә берәү дә сине яклап эндәшмәде? Шәйгә чакырмады. Монда миңа урын юк икән, сыйдырмыйлар. Мин аларга мәңгелек дошман. Мәңгелек китәргә кирәк, тизрәк китәргә. Нигә буш бу урамнар? Әй сез кешеләр, авылдашлар! Монда икән әле. Монда икән әле, йөрәгем. Исән икән әле син, йөрәгем минем. Шәмсигаян, ишетәсеңме? Исән. Яшәргә кирәк әле миңа. Яшәргә. Халык күңелендә яхшы ат алыр өчен яшәргә. Аның васияте шундый. Васияте. Тукта йөрәгем, тыел. Ярышыма ул кадәр. Ак бүз ат кебек
ырғылып шабасың. Шаба, ақ мүзат, бірге құшақлашқан нарат білән қайынны да өтіп, иті. Шәмсіғаян, Миләүш! Сіз Галиаскар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театр артистлары башкаруында Аяз Гыйләҗевнең «Өч аршын җир» исемле әсәре буенча куелган спектакльнең радио вариантын тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Мир Вали, Ринат Таҗетдин, Шәмсе Гаян, Алсу Гайнуллина, Тайфа, Вера Минкина, Шәйхрази, Ирек Бахман, Хадиша, Нәҗибә Ихсани, Адаш, Халим Җәләл, Хәйдәр карт, Һидаят Султанов, Миләүшә, Гүзәл Шәрәфи, поезд хезмәткәре Наилә Ибраһимова, поезд бригадиры Рәшид Шамкай, табибә Мәсгудә Хәйруллина, район табибәсе Фәридә Сафина, хәрби кеше Габделфәрд Шәрәфи, хор Наилә Гәрәй, Шамил Барый, Мансур Ибраһим, Илдус Әхмәтҗан, Дания Нурлы, Фирдәүс Хәйруллина. Спектакль магнитофон тасмасына 1992 елда язып алынган.